Мәдинә Маликова. Фидая. 12-нче бүлек. Суташтан чыгып зират үрен менүгә, алда офыкта шомлы кызыллык уйнаганы күренде. Барган сайын ул биегрәк үрли, бер күккә ургыла, бер сүрелеп китә иде. Ярты юлны узгач, көчле шартлау яңгырады. Газ баллоны шартлады, диде балкыш теш арасыннан. Йортларының күле күккә очты. Баллы болынның таныш урамы шом белән тулган иде. Аргычка барганда, машина берничә кешене куып узды. Кайсының кулында шиләк, кайсы багор тоткан. Юл күрсәткәндәй кулларын алга булгап калдылар. Алар әйтмәсә дә әллә каян күренеп тора. Янгын ар якта, югары очта кытыра иде. Гыйззетдиннәр түгелме дип уйлады Фидая чамалап. Арттан сирена улаганы ишетелде. Район үзәгеннән янгын сүндерүчеләр килә иде. Фидая балкышка аларны уздырып җибәрергә кушты. Түбәсенә озын баскыч сузып салган зур кызыл машина нык улап җир селкетеп узып китте. Фидаялар килеп җиткәндә, ирләр машинадан сыгылмалы юан көпшә сузып азапланалар иде. «Китегез, ераграк торыгыз!» дип кычкыргаладылар алар ыгы-зыгы килгән халыкка. Алар әйтмәсә дә якын килерлек түгел иде. Кая? Нисаның йорты урынында зур ием күмер кири, кисәү пыскый, аннан аргы йорт һәм тагын каршыдагысы дөрләп яналар иде. Берсе Гыйззетдиннәрнеке, икенчесе Фаязларныкы. Ялкын болытларны ялмый, тирә-якка утлы кисәүләр оча. Ихаталардагы каралты курага да ялкын үрли башлаган. Бу дәһшәт тирәсендә алмашынучан яктылыкта ут сүндерергә килүчеләр бик көчсез булып күренә иде. Кемнәрдер кычкырына, бәргәләнә, сыер сарыкны абзарлардан чыгара, кемнәрдер каңгылдашкан казларны инешкә таба куа. Күрше йортлардан ду килешеп әйбер кара чыгаралар, янгын үрләүдән куркалар. Елга буендагы агачлар арасында тәртипсез өелгән мендәр юрган өстендә балачага утыра. Аларның йөзендә, куркынган күзләрендә ялкын шәүләсе чагыла. Бу мәхшәрдә Фидаяга игътибар итүче булмады. Үзе дә нишләргә белми чарасыз калган иде. Ләкин шунда кемнеңдер башына пинжак каплап, түбәсеннән ут ургыган Фаяз йортына таба йөгергәнен күреп алды. «Тукта, кая керәсең? Яначак, һәлак булачак!» Фидая аны кычкырып туктатмакчы булды. Ләкин утның гөрелдәве, машиналарның гүләве, кешеләрнең кычкырышуы кушылган тоташ шау-шуда аның нечкә тавышы ишетелерлек түгел иде. Ул күн пальтосын өстеннән салды да, эссегә каршы калкан итеп сузып тегенең артыннан китте. Туктатырга, алып чыгарга. Күн пальто кулларны пешерде. Эссе һава тынга капты. Чәчтән күйек исе килә башлады. Ул соңгы көчен җыеп талпынды. Һәм әле ут капмаган тәрәзә төбенә барып ябышкан кешене күлмәк итәгеннән тотып көч белән артка тартты. «Кая керәсең? Янасың бит!» Соңыннан бу минутны исенә төшергәндә, Фидая үз кылганына үзе ышанмады. Юктыр, булмас. Алыптай гәүдәле бу кеше ул итәгеннән тартканга түгел, үзе аңына килеп кире чигенгәндер. Аларның киемен ялкын үтеп алырга өлгергән иде. Фидая пальтосын җиргә ыргытып, чәчен башын сыйпады. Ир кеше җиргә ятып тәгәрәп алды. Фидая аны шунда гына таныды. Бу Фаяз үзе иде. Ул арада фельдшер Мөнирә килеп җитте дә, кулындагы чемоданыннан ниләрдер чыгара башлады. Фидаяның башына, битенә ниндидер май сөртте. Аның бармаклары салкынча һәм назлы иде. Аларның орынуы тынычландырып җибәргәндәй итте. Аннары ул Фаязның кулын бинт белән урарга кереште. Үзе: «Бәргәләнмә бу хәтле, сабыр бул», дип сөйләнде. «Дөнья малы табылыр. Башың сау булсын да, кулларың исән булсын». Фаяз утка карап тора. Йөзе бурлаттай, маңгай чәче киеп каралган. Ул башын артка ташлап, таза тешләрен йылтыратып, шаркылдап көлә башлады. «Ха-ха-ха-ха-ха-ха!» Фидая аның иңенә кулын салды. «Бик кызыкмыни, Фаяз абый?» «Әнә күр», дип, кулын Мөнирәдән тартып алып, утка төбәде Фаяз. Беләгеннән уралып бетмәгән бинтның очы сузылып төште. Йортның бер кырыена машинадан су агызып ялкынны басканнар. Ә уңда ул үз көченә ургый.
Юан нарат бүрәнәләр кызарып, яктырып, балкып тора. Текәлебрәк карасаң, алар аркылы үй ишен күреп булыр кебек иде. Карап калыгыз, мондыйны күрмәссез бүтән. Өйнең бийеклеге 2.90. Ишекләре генә дә 20. Бөтенесен менә шушы кулларымнан әллә ничәшәр тапкыр үткәрдем. Караңгыдан агачлар арасыннан Наилә апа килеп чыкты. Сабыр булырга кирәк, Фаяз. Дөнья малы, дуңгыз каны дигәннәр борынгылар. Күрә торып утка керәләр димени. Әнә Нисаны кара, җәһәннәм эчендә калды бит. И ялгызлык хәлләре. Шушындый мәхшәр купканда уятучыңда булмасын инде. Жәл, диде шаркылдап Фаяз. Жәл, янган. Булганган халык арасында Таштимировның күренмәве шунда гына Фидаяның аңына барып җитте. Ул өендә калганмыни? Өендә булмый кая булсын? Юк бит менә. Мондый чакта бөтенесен дуылдатып йөрер иде. Күздән югала торган түгел. Бу сүзләр Фидаяның йөрәген ялкын теле белән ялмап алганда итте. Тынсыз калдырды. Наилә апаның тавышы салмак. Ул инде Нисаның һәлакәтенә тәмам ышанган иде. Фаяз исә моңа кинәнгән кебек кыланды. Бәхете үлеп котылган. Монда булса мин аны үз кулларым белән тотып шушы җәһәннәмгә тыгачак идем. Ниһаять тырыша торгач, янгын сүрелә төште. Ике йорттан да төтенгә уралып, болыт йомарламнары булып, пар күтәрелде. Агачлар арасында бу ыгы-зыгыда пөхтә чисталыгы, үзен тыныч тотуы белән башкалардан аерылып торган берәү күренде. Түгәрәк ак сакаллы, кечкенә гәүдәле, тәкъва кыяфәтле Фәтхрахман бабай иде бу. Кулындагы өр-яңа калай чиләк эченнән намазлык алып, тупыл төбенә кыелган яфраклар өстенә җәйде дә, йөзен Ниса ихатасына төбәп тезләнде һәм укырга кереште. Шунда гына ниһаять фаҗиганең шынлыгы Фидаяның аңына бөтен аяусызлыгы белән барып җитте кебек. Ниса яны бүлгән. Фәтхрахман бабай аңа ясыйн чыга. Утта янмас, суда батмас кебек иде. Шундый нык, батыр кешедә бу хәтле кинәт һәм мәгънәсез рәвештә юк була ала микәнни? Ничек алай? Бер рәхәттә күрергә өлгермәде бит әле ул. Гел халык өчен тырышты. Колхозны күтәрәм дип тырмашты. Тарта алмаслык йөккә җигелде. Менә авыр йөкне кузгатыр, кешеләрне бәхетле итәр. Аннары үзе дә тын алыр сыман иде. Теге көнне хастаханә янында булган хәлләр исенә төшеп, Фидая үкенеп куйды. Булай буласын кем белгән? Елмаеп каршы алырга иде дә, каһәр суккыры пар казанын биреп җибәрергә иде. Үпкәләп киткәндер мискенкәй. Бәхиллеген алып булмады. Күпер ягыннан ат чабып килгән тавыш ишетелде. Тарантастан 2 ир-ат сикереп төште. Аларга башкалар ябырылды. Эт җаннар, кайда себерелеп йөрисез сез? Сезнең аркада ничә йорт янды, кеше үлде. Сез нәрсә? Без ут төрткәнме әллә? Ниса үзе тыкырдатып алып китте безне. Сугышыйкмы аның белән? Нишләпсең сез бер Нисаны икәүләп ташыйсыз? Аның белән төнге юлга үзем генә чыгыйммы? Малайны гына җибәримме? Малайың әйбәтрәк булыр иде. Үзең дә ярап торыр идең караңгыда. Караңгының күзе юк, кармаласа сүзе юк. Фидая пальтосын алды да машинасына таба китте. Ирләрнең тавышы бөтен урамга яңгырый иде. Ай-һай, озак йөргәнсез. Айгырыгыз буксавайт иттем әллә? Андагы хастаханәдән баш врачны алырга җибәрделәр башта. Аннары теге хатыннарны карый торган князь Юсуповны алып килергә куштылар. Әрле-бирле чаптык урам буйлап, дип аңлатты өлкәне Гариф. Князь ник кирәк булды тагын? Ник булсын? Ниса да хатынла баса. Кит аннан! Әллә берәрсе шуның белән чирттергәнме? Алай диме? Нисаның да бар җаны.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ирләр шаярган булып жаннарына тынычлык эзли. Тирә-юнне камап алган шаукымның күңелне баскан авырлыгын аз гына булса җиңеләйтү юлын эзли иде. Ә Фидая ширканып киткәндәй булды. Ул арада районнан башка кайбер җитәкчеләрнең машиналары, шул исәптән Мирхуҗинның Жигулие да килеп туктады. Фидая балкышка кузгалырга кушты. Ул сәламәтлек саклау, мәдәният буенча җаваплы кеше. Мондыйга кысылып йөрмәсә дә була иде. Мәдинә Маликова. Фидая. 13-нче бүлек. Балам ялгыз дип борчыласы юк, өйдә Рамилә калган иде. Фидая шундук Кармаш хастаханәсенә барып килергә булды. Анда утлар сүндерелгән, тик бер генә тәрәзәдән яктылык сибелә иде. Ишекне Гөлфия чыгып ачты. Төнгә үзем калырга булдым әле, диде ул. Ул бу булмагае дидем. Фидая Нисаны күрергә килгәнен әйткәч, Гөлфия гаҗәпләнмәде. Ул бу куркыныч юк, диде. Хатыннарда була торган хәл. Әллә чыннан да йөкле булганмы? Әйе шул, баласы төшкән. Кинәт кенә иченнән кан кыйыла башлаган. Түзеп яткан да килми булдыра алмаган инде. Янгын хәлләрен ишеткәч, Гөлфия уфылдап куйды. Электр плитәсен калдырган микәнни бичара. Алай булгач, әйтми китә алмассың инде, диде. Палатага кирип, өске утны кабыздылар. Ниса 6 кеше белән бергә ишек янындагы караватта ята икән. Янында тумбочка гына, урындык та юк. Китергән хәбәре аяк өсте генә әйтә торган түгел. Фидая карават читенә утырды. Хәлләрең ничек, Ниса апа? Таштимерова тузгыган чәчләре астыннан ачулы карады да, нык кына итеп аягы белән тибенеп куйды. Аннары башын калкытып, кызарынып, «Сестра, сестра!» дип кычкырды. Ишектән кергән Гөлфиягә каты итеп, «Сезнең монда бөтенләй тәртип юкмы соң? Төн уртасында палатада чит кешеләр йөри. Йокларга ирек юк». Гәрләнүдән Фидаяның күз аллары караңгыланып китте. Әллә хәзер ниләр булганын туп-тура әйтергәме? Өйенең янганын, Фәтхрахманның аңа ясыйн чыкканын, ирләрнең аның турында ниләр әйткәнен, бөтенесен бергә кушып ярып салыргамы? Караватлардан башын калкыткан хатыннарның күз алдында хак дөресен, бар булганын чыгарып селкергәме? Ниса үзе мондыйрак чакта Нурханованы аяп торыр иде микән? Ләкин юк. Фидая бирегә аның мискенлеген күреп, бәгыренә ук кадап ләззәтләнергә, үч алырга дип килмәде. Киресенчә, ул аңа яман хәбәрне мөмкин кадәр йомшак итеп җиткерергә, хәлен белергә, элек хәтерен калдырган булса, гафу үтенергә теләгән иде. Ләкин ул бу рәвешле каршы алган икән, җавапны да шул рәвешле бирү гадел булмас идемени? Әмма юк, йыгылганны кыйнамыйлар. Фидая тыелды. Хәлең яхшы икән, Аллага шөкер. Тавышың бик көр чыга дип аягына басты да,
утны сүндереп, хушлашып чыгып китте. Гөлфия Ниса өчен гафу үтенгәндә елмайды. Син инде аның кыланмышларын авырга алма, диде. Тавышы кырчыкканга сөенергә кирәк. Монда килгәндә тырнаклары күгәреп чыккан иде. Үлә дип кытыбыз чыкты. Ярый әле Юсупов өйдә булды. Берәр җиргә киткән булса, бик үкенечле булачак иде. Куллары алтын шуның, билләһи. Ник үзен шул хәлгә җиткергән соң ул, дип сорады Фидая. Өйдә бала төшерү бик куркыныч нәрсә бит ул. Аннан күпләр үлә. Бәлки, йыгылгандыр, я авыр күтәргәндер. Дуамал бит ул. Нишләгәнен әйтмәде. Ләкин Юсупов әйтә, төшерергә азапланган ди. Кешегә сиздерәсе килмәгән инде. Белсәләр шундук эшеннән куачаклар бит. Уҗымга чыгу ирләрне генә бизи ул. Мир теленә керсәң, гомер буе чистарына алмыйсың инде. Анысы бар, диде Фидая. Мондагыларга әйтеп куярга кирәк, күп сөйләшеп йөрмәсеннәр. Моның ише җирдә сер саклап буламыни? Табиблар сер сакларга тиеш бит. Гиппократ антында да шулай диелгән. Гиппократ заманында хастаның чын хәлен табиб кына белгәндер дә бит. Монда Нисаны озата килгән кешеләр дә сизгәндер инде. Мир авызына бияләй тыгып буламыни? Менә яңа бина булгач, бездә дә тәртип урнашыр бәлки. Авырганны үз машинабыз белән барып алып килербез. Ниса кебекләрне аерым палатага яткырырбыз. Ул чакта табибтан сер саклауны да таләп итеп булыр, бүтәнен дә. Хәер, больничныйга барыбер дөрес диагнозны язарга кирәк бит. Өйе янып киткәнне ипләп кенә үзең әйтерсең инде, диде Фидая саубуллашканда. Шулай да Таш Нисаның берәрсен иркәләгәнен, назлаганын күз алдына китереп булмый иде. Ишен тапкан дияргә кала. Аңа кызыккан кем булды икән? Әллә каян ерактан килмәгәннәрдер бит инде. Күз күргән берәрседер. Кем ул? Иртәгесен иртән төнге хәлләр турында райкомның беренче секретарына, яше 50-дән узган саллы гәүдәле күзлекле абзыйга сөйләгәндә, Фидая Таштимерова хакында дөресен әйтергә кыймады. Хатын кызның дәрәҗәсен төшерәсе, гайбәтче булып күренәсе килмәде. Аппендицитка операция ясаганнар бугай, диде. Искәндаров калын күзлек пиялалары аша аңа текәлеп карады. Мин монда хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшәм хәзер, диде. Янган 3 йортны торгызуны 3 колхозга йөкләргә туры килер. Син Баллы болынга барып, халык белән сөйләш. Тынычландыр. Таштимерова районда бердән бер хатын кыз җитәкче. Безнең горурлыгыбыз дияргә була. Аның абруен сакларга кирәк. Фидая, зуррак кеше барса, яхшырак булмасмы дип, Искәндаровның үзенә киная ясап караган иде дә, тегесе кырт кисте. Кешегә салынырга өйрәнмә, диде. Андагы халыкны синнән әйбәт белүче юк. Фидая үзәк колхозының рәис урынбасары Әхсән Вәлишинга үзенең киләсен телефоннан хәбәр иттерде дә, юлга чыкты. Авылда сөйләшүнең җиңел булмаячагын күңеле сизә иде аның. Аны көтәләр иде. Рәис бүлмәсе шыгырым тулган. Кечерәк буйлы, йомшак табигатьле Вәлишиннан әллә ни ярдәм көтеп булмый. Җыелган халыкның исә кәефе шәптән түгел иде. Башта өйе янган кешеләрнең хәлен сөйләшеп алдылар. Янгын Таштимерова йортыннан чыккан, шуннан күршеләргә капкан, электрдандыр дигән нәтиҗә чыгарып куйганнар иде. Хәзергә Гыйззетдиннәр клубның арткы бүлмәсенә урнашкан. Поязлар туганнарында. Ниса: «Аның урыны корыда, җылыда бит әлегә», диде берсе астыртын киная белән. Бүген малайлар кисәү актарганда Нисаның 2 күлмәген табып алганнар. Әдәм ышанмас, төстә салмаганнар. Бөтен чәчкәләре чекрәеп тора. Бирешкәннәр генә бераз. Заман товары шундый бит инде ул. Утта янмый, суда батмый. 5 буынга чыдарлык. Заман товары тузмый. Әдәм баласының гына заманы уза.
Узды инде таш Нисаның заманы да. Шулай итеп, тәртип белән рәсми рәвештә фикер башлап җибәргәнче үк, хуҗалык җитәкчесенең язмышын хәл кылып куйгандай итте булар. Ләкин алай гына бирешергә ярамый иде. Түр өстәл артында Вәлишин белән янәшә кереп утырган Фидая торып басты да, тавышын күтәрә төшеп: «Бәлә каза тал башыннан түгел, әдәм башыннан йөри», диде. Электр белән саксыз булган өчен генә кешене аяк астына салып таптау килешми. Электр белән генә микән? Монысына астыртын мәгънә салып хихылдашып алдылар. Бигрәк тә ирләр. Алдагы урындыктагы 2-3 хатын кыз гына әдәп саклап дәшмәделәр. Фидая кашларын җыерып, сүзне җитди юнәлешкә борырга тырышты. Кеше турында үзе югында теләсә нәрсә сөйләп утыру килешми. Ниса закламый кайтачак, үз эшен эшләсен. Отчет сайлау җыелышына күп калмаган. Шунда һәммәсен уртага салып, бөтен халык белән бергәләшеп сөйләшергә кирәк булыр. Башка вакытта Фидаяны диккать белән тыңлый торган кешеләр бу юлы пышан-пышан килә башладылар. Ул да булмады. Ревизия комиссиясе рәисе Гаделша карт чәчрәп чыгып, өстәл янына килеп басты. «Ни йөзе белән кайтыр ул монда?» – диде ул нечкә тавыш белән кычкырып. Ни чыкса авылның шушы актив картларыннан чыга бит инде. Әле дә ярый районнан килеп җиттеләр. Әле дә ярый коры чак түгел иде. Җәйге шиллә чак туры килсә, бөтен авыл белән янып көл була идек бит. Шул булдымы җитәкче? Ул бүлнис юлында йөрүе тагын? Кем ни әйтер? Мин андый җитәкче кул астында эшләргә риза түгел. Минем яклылар монда күп. Фидая белән Вәлишин аңышып та өлгермәделәр. Гаделша мәсьәләне тавышка куйганда итте. Булмый инде аннан хәзер. Үзе китәргә тиеш. Андыйның бары ни дә, югы ни, диештеләр. Фидая аларга сүзен үткәрә алмаячагын аңлады. Янгын халыкны нык кыздырган иде шул. Хуҗалыкка яңа рәис сайларга кирәк булачак иде. Мәдинә Маликова. Фидая. 14-нче бүлек. Кич ашап эчеп, иркәне бүлмәгә йокларга яткыргач, алар тагын икәүдән икәү калдылар. Янгында зыян күргән күн пальтоны әйләндерә карадылар. «Их, сез», – диде Рамилә, – «шушындый затлы әйберне киеп пожарга баралармыни?» 600 сумга алган идем, диде уфтанып Фидая. Утка якын килермен дип башка да килмәгән. Ашыгып чыгып кителде бит. Таза урыннары бар әле барын. Ательеда пинжәк чыгарырлар иде бәлки. Анда кайберәүләрнең бөтен милке көл булды, диде Фидая үзен юаткандай. Кайсыларның абруе янды хәтта. Бираздан алар янә диванда янәшә утыралар иде инде. Ниса турында әдәм баласының эш аты булып кына яши алмавы, ни кадәр генә кырыс булып кыланса да, җаны мәхәббәткә сусавы турында сөйләшеп алдылар. Җырларда җырланган, кыйссаларда илаһи дип макталган сөю хисенең бик күп очракларда йөрәкләрне иң үткен хәнҗәрдән дә ныграк яралавына гаҗәпләнештеләр.
Ул бит яраткан кешенең генә түгел, яратмаган кешенең дә күңеле тырнала, диде Фидая. Теге чакта Ваккасның әрнүләрен белү миңа бер дә рәхәт булмады. Хәсрәтләрен кулым белән сыдырып кына алыр идем. Алай итеп булмый икән шул. Онытыр дигән идем. Башка берәү белән танышыр дигән идем. Армиядан язган хатларына да җавап бирмәдем. Ә ул язды да язды. Ахырда мин беләсеңме нәрсә уйлап чыгардым? Нәрсә уйлап чыгарып була андый очракта? Солдатлар бит алар сөйгән кызларын гына түгел, туган якларын да сагыналар. Кемнән генә хат килсә дә кадерле. Шуны уйладым да, классташым Лилиягә бардым. Аның Ваккаска күңеле төшкәне сизелә иде. Ваккас сиңа бик күп сәламнәр әйткән, хат язмас микән дигән дидем. Ул инде минем хәйләмне аңлагандыр да бәлки. Ләкин мин укырга китәргә йөри идем. Шулай булгач, аңлатып йөрүнең кирәге дә булмады. Ул миңа бик моңсу итеп карады да, беләсеңме нәрсә диде? Егетләр синең аяк астыңда туфрак булырга әзер. Кадерен генә белмисең диде. Ә үз аяк асларында туфрак булырга әзер торган кызларның кадерен алар белми. Хат алыштылармы соң? Алышканнар. Солдатлар хат алышырга ярата бит ул. Алай да мине күңеленнән сызып ташлый алмаган булып чыкты. Армиядан кайткач, чемоданымның капкачы эченә ябыштырган карточкамны күреп алганнар. Теге миннән талап алган сурәт булгандыр инде. Ул армиядан, мин каникулдан кайткач, урамда очрашып күрешкән идек. Җаен туры китереп, бармагымнан көмеш йөзегемне суырып алды. Анысы тагын халыкка фаш булды. Шул йөзек бармагына сыйсын өчен махсус ябыккан икән дип көлеп сөйләделәр. Сөеп тә сөелмәгән кеше читтән караганда көлке тоела бит ул. Мәхсүмнең дә кыланмышлары шактый мәзәк кебек иде. Мин педагогия институтына барып кергәч, ул анда читтән торып укуыннан көндезге укуга күчте. Мине күздән югалтмас өчен дип сөйләделәр. Тик андый чакта ник шул хәтле бәйләнә икән бу дип ачу гына килә бит ул. Ачык чырай күрсәтми идем. Баскычта я коридорда кара-каршы очрашсак, итәгем аңа арынмасын өчен җыебрак тоткан булып кылана торган идем. Бу урында Фидая бик нык үкенгән кебек уфтанып куйды. Әйтәләр икән аңа дуслары. Әрәм итмә хисләреңне шул тәкәббергә. Кызлар биткәнмени? Син бит теләсә кайсын каратырлык. Ә ул аларга тимәгез күңелемә дип җавап бирә торган булган. Кеше үзгәрми тормый. Ул да үзгәрер. Ул хаклы булып чыкты. Үзгәрдем мин. Күңелемдә хис кузгалды. Әмма ярату түгел иде бу. Фәкать көнләшү генә иде. Яратмаган кешене көнләп буламыни? Була икән шул. Көнләшү бит ул бүтән берәүне кайгырту, аны зурлау, аңа соклану дигән сүз түгел. Һәм ул яратканнан түгел. Кемдер синең мин-минлегеңә тигәнгә, кемдер кайсы ягы беләндер синнән өстен күтәрелгәндә кабына. Мәхсүмнең дус егетләре минем шушы кылда уйнадылар да инде. Аңа ярдәм итәргә тырышып, миңа каршы заговор кордылар дияргә була. Заговор укмыни? Ничек итеп дип гаҗәпләнеп сорады Рамилә. Әйе, сүз берләштереп әвәрә иттеләр мине. Андый чакта җае да чыгып тора бит аның. Институтка, ниндидер бер журналга татар яшьләре турында мәкалә язарга дип Венгриядан корреспондентлар килеп төшкән. Бер егет белән бер кызны табып бирегез диләр икән. Комсомол комитетындагы егетләр Мәхсүмне тәкъдим иткәннәр. Ә аның янына сезнеме? Рамиләгә бу бик кызык тоелды. Юк шул менә, мине түгел. Минем кыяфәт татарга охшамаган имеш. Башка чибәрне тапканнар. Кемне диген әле? Тулай торактагы бүлмәдәшемне, төндәй кара чәчле, йолдыздай күзле Флораны. Атна буе парлаштырып әле китапханәгә, әле театрга, әле чаңгы шуарга йөрттеләр буларны. Төн җиткәч кенә ышынып кайтып керә Флора, түбәсе күккә тигән. Ул мактануы, ул талпынуы.
Сизәм, көнләшү ачысы җебетә башлады бит минем күңелне. Ваккасны Лилиягә үзем биргән идем. Бигере, тәкәббер булып калган идем. Ә бу юлы Мәхсүм үзе миннән Флёрага авышкан кебек тоела башлады. Ничек инде минлегеңә тимәсен. Бер айдан журналлар килеп төште буларга. Тышында да, эчендә дә Мәхсүм белән Флёра тора парлашып. Берсендә егетем елеп бүлмәдәшемнең чаңгы бавын рәтләп азаплана. Ә мин, аның горур башы минем каршымда гына иелә дип уйлап йөрим тагын. Әллә шуннан да йөрешеп киттеләрме? Кем ничек уйлый инде? Ул бит егетләрнең хәйлә кыруы гына булган булуында. Ләкин Флёра һәммәсен чынга алган булган. Шул арада яңа ел килеп җитте. Без гадәттәгечә маскарадка әзерләндек. Мин кара күлмәгемә йылтырауыклар тегеп, төн булып, ә Флёра шигән кызы булып киенде. Менә шул маскарад барысын да үзгәртте дә куйды. Башта бөтенесе гадәттәге тәртип белән барды. Чыршы тирәсендә концерт булды. Бию кичәсе башланыр алдыннан Флёра Мәхсүмгә баян китереп тоттырды. Зал буйлап шундый итеп йөри, егетне тәмам үзенеке итеп бетергәне әллә каян күренеп тора. Баян уйнап җибәрде, егетләр кызларны чакыра башлады. Гадәттә иң беренчеләрдән булып минем янга килә торганнар иде. Бу юлы ник берсе борылып карасын. Без кызлар стена буенда тезелешеп басып торабыз. Аргы баштан елмаеп бер егет килә. Инде хәзер миңа таба кулын сузар дисәм, янәшә басып торган иптәшемне биленнән эләктереп алды да, бөтереп алып китте. Стенага сөялеп бер ялгызым басып калмаммы шулай? Бик шитен хәл бит ул. Соңыннан гына белдем. Ул кичне Мәхсүмнең дусты Мидхәт егетләрне юри котыртып куйган икән. Фидаяга якын бармагыз, кикриге бераз шиңсен әле, дигән. Ә егетләр үзара сүз беркетсә, хәтәр бит ул. Бигрәк тә кызларны үртәргә дигәндә. Барысы да парлы-парлы, мин генә моңлы зарлы кебек сурайып торып калдым шулай. Менә егет карамаган кызлар шушындый була дип, үргәзмә әсбаб итеп бастырып куйганмыни. Ә Мәхсүм баян уйный. Аның урындыгына бер кулы белән таянып, янында җилпәзәсен селкеп, чуар итәкле Флёра басып тора. Нишләргә миңа? Андый чакта чыгып китү, үзе җиңелү, кимлегеңне раслау дигән сүз. Музыка тынып торса, башкалар таралышса, шым гына ишектән чыгып сызарга булыр иде дә бит. Ә Мәхсүм уйный да уйный. Көйләрне бер-берсенә ялгый да ялгый. Дәртлеләрен, салмакларын, шаяннарын, моңсуларын. Моң ташкыннары күңелемә битарафлык буаларын җимереп, ташып килеп кергәндәй булды. Алар үчекли дә, юата да, назлап тибрәтә дә иде кебек. Мин җырларга яратам. Музыканы аңлый кебек идем. Әмма барыбер аңарчы шукрак булып яшәгәнмен икән. Моңның серен аңлатыр өчен мине шул таш диварга, ялгызымны терәтеп куеп алгысытырга, көйләрнең төрлесен тыңлатырга кирәк булган икән. Мин Мәхсүм күрмәслек итеп чыршы артынарак авыштым. Ә көй моңнарга киртә юк. Алар бизәлгән чыршыга, аның тирәсендә бөтерелгән бәхетле парларга ырынып кына уза да, минем йөрәккә килеп тула иде. Ниһаять музыка өзелде. Баян нык кына сыздырып куйды. Бию туктады. Чыршы артыннан Мәхсүм килеп чыкты. Һәм сез аны елмаеп каршы алдыгыз, диде Рамилә мөһер суккандай итеп. Үзегез дә аны ярата башладыгыз, шулаймы? Туң йөрәгем ирегән иде, анысы хак. Ә менә ышынып, талпынып, янып, көеп, бөтен дөньямны онытып сөюгә килсәк, анысын татый алмый калдым шул. Булай буласыларын белсәм, бөтенләй бүтәнчә, кинәнеп, куанып назланыр идем. Мәхәббәтнең татлы кәсәсен төбенәчә эчәр идем. Туялмас идем. Ә мин үз бәхетемнең кадерен белмәдем. Хәзер менә үкенеп бетә алмыйм.
Май айында өйләнештек без. Май айында туй ясарга кушмый борынгылар. Кайгы күп килер, диделәр миңа. Без андый сүзләргә игътибар итмәдек, чөнки хurafaтларга ышанмый идек. Аннары укулар бетеп килә, эшкә бергә китәм дисәң, өйләнешкән булырга кирәк иде бит. Ник аңа чыгасың? Син аны яратмыйсың бит, диде Флора турыдан туры. Артык üzülеп сөймәсәң, яшәү җиңелрәк диләр. Артык ялкынланудан йөрәгем дә янмас, саурак булырмын, дидем мин. Алайда Флораның бу сүзләре күңелне тырнап, хәтергә сеңеп калды. Туй мәшәкатьләре арасында да вак-тия күңелсезлекләр булгалады. Кибеттән ичемлекләр алганда, Мәхсүмнең кулыннан бер шешә төшеп атылган. Ничектер сөмсөре кыйылып кайтып керде бу. Алайда елмаерга тырыша. Сатучы әйтәди, кәләшең чибәр ахыры синең ди. Каян белде икән? Мискенкәем. Ул мине бөтен кешегә ошый дип белә иде. Фидая урыныннан кузгалып, каршы стенаны биләп торган шкафның аскы тартмасыннан кызыл бәрхет тышлы альбом алды. Менә безнең туй фотолары. Мин монда бер шикле күлмәктән. Мәхсүм, агын табында киярсең. Загска гади йөрәген киеп бар дигән иде. Ул миңа күз тияр дип курка иде. Анда да бер кытыршылык килеп чыкты безнең. Менә кара әле, өстәл артындагы бу апага. Бөтен кеше елмайганда, ул бер үзе турсаеп утыра. Миңа ачуы чыккан аның. Безнең гаризада язылганнарны рәтләп укымаган, никахлашу турындагы таныклыкка мине ирем фамилиясына күчереп куйган булып чыкты бу. Каләм тотып кул куярга үрелгәч, мин моны күреп алдым да, ник минем фамилияны үзгәрттегез дип сорадым. Апаның күзе шар булды, йөзе алланып чыкты. Хатасы өчен уялгандыр дип уйлаган идем. Соңыннан аңлашылды. Минем өчен уялган. Минем кыланмышларымны затсызлык, әдәпсезлек дип санаган икән. Андый урыннарда эшләүчеләр төрле ырымнарга ышанучан бит алар. Тантана өстәле артында кияү кәләш мәңгелеккә бергә булырга ант итешкән урында чебен дә очмасын аларча. Ләкин ул чакта мин моны аңламадым. Апа бу кытыршылыкны сиздерми үткәреп җибәрү җаен тапты. Колагыма иелеп, бүгенгә шулай торсын, соңыннан төзәтербез, диде. Ул бәлки минем хакта зифаф киченнән соң акылга утырыр бу дип уйлагандыр. Ләкин бер кермәгән акыл тиз генә керми икән шул ул. 2-3 көннән әйләнеп килдем мин. Таныклыкны төзәттереп, кыз фамилиямны яздырып алдым. Апа пыр-пыр килде, алайда карыш алмады. Үземнекен иттем, әмма күңелем күтәрелмәде. Көне дә җилле иде. Кайтканда язуымны җил очырып, күлләвеккә илтеп ташлады. Ирегез үпкәләмәдемени? Мин алдан ук шундый шарт куйган идем бит. Кыз фамилиямда калырга. Син менә кияүгә чыкканда фамилияңны алыштырган идеңме? Дип сорады Фидая. Алыштырган идем дә. Айрылгач кире кайтырга туры килер инде, диде Рамилә. Мин айрылу турында уйламадым билгеле. Тик баш бирәсем килмәде. Мөстәкыйльлегемне саклыйм янәсе. Ир фамилиясына күчсәң, гаиләдә аны баш итеп саныйсыңдыр кебек тоелды. Ләкин моның төп хикмәте бөтенләй башкада икән. Балалар өчен кирәк икән ул фамилияның бер төсле булуы. Мин моны кызым тугач кына аңлый башладым. Берничә ел узгач, безгә кунакка килгән бер чорсыз хатын бөтен табын алдында. Сез нишләп икегез ике фамилияда дип сораган иде. Мин юләр булганга дип җавап бирдем көлеп. Шунда Мәхсүмнең йөзе ничек балкып киткәнен күрсәң иде син. Соңрак фамилиямны үзгәртмәкче дә идем. Ләкин җитешермен әле. Ашыгыч түгел дип һаман суза килдем. Шулай суза, бөтенләй соңарганыңны сизми дә каласың икән. Кызым белән икебез ике фамилияда калдык менә. Бер караганда шушы рәвешле заманча кыландым мин. Икенче яктан караганда, чырдашларымның кайберләреннән шактый артта калган идем бугай.
Флора миңа: «Юләр син», диде. Акыллы кызлар башта егет белән булай гына торып карыйлар. Бер-берсенә ярашканнарына шангач кына ЗАГСка баралар. Ә син кадимчә кыланасың. Аны инде сиңа гына әйтәм, бүтәннәр аңламас. Мөгаен кияү кочагына керү минем өчен бик катлаулы вакыйга булып чыкты. Без бит ул хакта беркемнән рәтләп ишетмәгән, бер нәрсә укымаган. Ә оялу көчле. Дөрес, мәхәббәт булган җирдә оят юк дигән булалар да бит. Кыз бала өчен алай түгел икән шул ул. Мәхәббәттең акылыңны җуйдырып, бөтен дөньяңны оныттырырлык кайнар булмаса, бигрәк тә. Кыскасы, мин туйдан соң кияү келәтенә кергәч, нишләсемне күз алдына китерергә дә курка идем. Ә келәтне безнең студент кызлар бик матур итеп әзерләгәннәр иде. Тулай торакның бер бүлмәсендәге 4 караватның 3-сен кырыйга этеп, 4-сен ширма белән аерыбрак куйганнар. Шигүле мендәрләргә, бизәкле җәймәләргә хушбуй сипкәннәр. Ә мин анда килеп кергәч, кыйлып төштем. Мәхсүм иңемә кул салгач, дәрт итеп читкә тайпылдым. Ул моны сабыр кабул итте. Тәрәзә турындагы өстәлгә табын әзерләнгән. Уртасына кызыл тюльпаннар куелган иде. Ул җитәкләп мине шул өстәл янына илтеп утыртты. Төннең калган өлешен без кара каршы утырып үткәрдек дисәм, ышанырсың микән? Шәй ичеп кенә түгел, шигырь укып узды безнең сәгатьләр. Фидая шкафтан бер кечкенә китап чыгалып килде. Ул бик затлы итеп шома ак кәгазьгә басылган, тышына чалма кигән егет белән кулына кош тоткан кыз сурәте ясалган иде. Мәҗнүн шигырьләре бу, диде Фидая. Тыңла әле. Әйтте дуслар миңа, йоклый аның җаны, канат яралмаган кош баласы кебек. Ә мин җавап бирдем. Сөям фәкать аны. Уятырмын җанын, күңел нурым сибеп. Бу шигырьне кат-кат укыйм да, кел безнең хакта язылгандыр дип уйлыйм, дип дәвам итте кыйссасын Фидая. Гаҗәп. Гүяки Ләйлә белән безнең арада гасырлар, чүлләр, таулар, елгалар да булмаган. Гүя без алар белән янәшә яшәгәнбез. Бер үк язмыш кичергәнбез. Тыңлап кына кара. Чын гашыклар бүген дә нәкъ шушы сүзләрне кабатламасмыни? Баскан эзләреңә мин битемне куям. Эзләреңнең назын, йомшаклыгын тоям. Фидая турайып Рамиләгә күз тутырып карады да, без шулай 6 кичебезне шигырь укып сөйләшеп үткәрдек, диде. Кызлар безгә баллатна ясадылар, башка җирдә кунып йөрделәр. Сине бу гаҗәпләндермиме? Гаҗәпләндерә, диде Рамилә. Ышанмыйсың дамы? Ник ышанмаска? Гаҗәп нәрсәләр күп бит бу дөньяда. Һәр кемнең күңеле үзенчә, мөнәсәбәтләр дә төрле-төрле. Нигә безне пычраклык гаҗәпләндермиде? Сафлык, бер-береңә саклык ышандырмаска тиеш. Ә башкалар ышанмый. Флора белән берничә елдан соң очрашкач, мин моны әйтергә тырышып караган идем. Шаркылдап көлде генә. Кеше ышанмаслык сүзне чын булса да сөйләмә ди. Әгәр чыннан да атна буе бикләнеп, шигырь такмаклап утыргансыз икән, димәк сез нормаль түгел. Ә бәлки, мин чыннан да нормаль хәлгә килеп, җитлегеп җитмәгән булганмындыр. Ул моны аңлады. 6 кич буе мине үзенә яләндерергә тырышты. Үзе белгәнчә, булдыра алганча. Кичләрен баян уйнап, төннәрен шигырь сөйләп. Мин тарсынуымнан, оялуымнан әкренләп арына бардым. Кайсыдыр минутта үзем якынайып аның иңенә сарылдым. Кочагына кердем. Ә бит монда гайре табигый берни дә юк. Салкын күңелне җылыту өчен 6 кич күпмени ул? Таш күңелгә җан өрү өчен озак вакытмени ул? Җәйге кояшның 6 тапкыр берничәшәр сәгатькә офык сызыгы артына посып торуы.
Шул сәгатьләр эчендә миндәге үзгәрешне ясау өчен шигырьнең, моңның тылсымы кирәк булганда. Күңелебездә якты моң, өстәлебездә гөлләр иде. Синең теге роза чәчәкләре бәйләмен күргәч, шул кичләрем исемә төште. Хәтеремдә Мәҗнүн шигырьләре терелде. Рәхмәт, дип сузды хисләнгән Рамилә. Моңнар да күңелләрдән күңелләргә күчеп яши. Шигырьләрне дә алып укып була. Гөлләр үз вакыты җиткәч яңадан терелеп чәчкә ата. Тик бәхетнең түм түгәрәк чаклары гына әйләнеп кайтмый икән. Аңламаганмын, уйламаганмын, кадерен белеп җиткермәгәнмен. Әйе, мин аны кабул иттем. Ләкин бу рәхмәт йөзеннән аңа буйсыну кебегрәк булды. Минем тәнем салкынча калды. Мин аңа ул көткән, ул лайык булган бәхетне бирә алмадым. Һәм үзем дә чын ләззәтне татый белмәдем. Үз-үземне шул хәтле тиргим хәзер. Әгәр гомеремнең иң бәхетле чаклары шул икәнен белгән булсам. Фидаяның сүзе өзелде. Күз кирпекләренә яшь эленде. Алай димәгез, диде Рамилә. Гел үткәннәрне генә уйлап, уфтанып яшәргә ярамый. Безнең гомер әле башлана гына. Дөньяда яхшы кешеләр дә күп. Үз бәхетебезне тапмабызмыни? Әмма Фидаяның күңеле мөлдерәмә тулган. Ялгызы каласы килгәне сизелеп тора иде. Рамилә сак кына кузгалды да, тыныч йокы теләп, кече бүлмәгә чыгып китте. Мәдинә Маликова. Фидая. 15-нче бүлек. Бу урманчы Гаяровның аягы бер дә җиңел түгел икән. Иртән райкомга килгәч, беренче булып коридорда шул очраган иде. Хәерлегә булмады. Аны күрүгә Фидаяның хәтеренә килт итеп, баллы болын буасы янына урман утыртырга кирәклеге килеп төште. Укучылар бу атнада бушар. Сезгә ярдәм итәрләр, диде ул Гаяровка юл уңаеннан гына. Гаяров аңа өстән карап, гадәтенчә көлемсерәп җавап бирде. Онытмавыгыз өчен рәхмәт инде, Фидая Госмановна. Тик сыңардыгыз. Без анда предның замы Вәлишин белән сөйләштек. Мәсьәләне хәл иттек инде. Кирәгең шул хәтле генә дигән сыманрак килеп чыкты бу. Күңелгә тиде. Шуның аркасында Фидая Искәндәров бүлмәсенә кәефсезләнеп барып керде. Алайда күңелне төшерерлек нәрсәләр алда булып чыкты. Искәндәров кичә үзәктә ниләр булганын сорап та тормады. Чөнки сәгать 6-да эшкә килүгә, телефоннан Вәлишин белән сөйләшкән, колхозның җитәкчесез калганын белгән икән инде. Барыннан да бигрәк, Фидаяның Таштимерова турында дөресен, ягъни нинди шир белән хастаханәгә эләгүен әйтмәве абзыйның ачуын чыгарган иде. Фидаяны күрүгә ул зур башын алга суза төшеп, күзлеге аша текәлеп карады. Сәламне дә алмыйча, бер-беребезгә ялган сөйли башласак, беләсеңме кая барып чыгачакбыз, диде. Әгәр Таштимерованың бу хәлләрен белгән булсак,
Без башка юл сайлар идек. Бүтәнчә уйлар идек. Сен монда безне буташтырып кына калмадың. Аның үзен дә бик авыр хәлгә куйдың бит, аңлыйсыңмы? Председательнең әхлагын җыелышка куеп тикшерергә кем кушты сезгә? Үзегез кая карама, хатын-кызга юл бирмиләр дип дәгъвалыйсыз. Үзегез бер-берегезнең башын ашарга гына торасыз. Төштән соң активны җыеп сөйләшәбез. Әзер торыгыз дип, Искәндәров Фидаяны тыңлап та тормыйча чыгарып җибәрде. Хәер, аңа каршы ни әйтеп була иде соң? Актив дигәне районның төп җитәкчеләре. Аппак күлмәкләр өстеннән галстуклар таккан, пөхтә костюмнар кигән, ботинкаларын ялтыратып чистарткан, чиста итеп кырынган, шома битле, түшләре, корсаклары шактый бүлтәйгән ирләр иде. Алар янында талдай зифа буйлы, йомшак тавышлы Фидая үзен гадәттәгечә ят итеп, карга йөренә килеп эләккән чыпчык кебегрәк хис итте. Искәндәров мәсьәләне кыска гына аңлатып, фикер алышырга тәкъдим иткәч, беразга тынлык урнашты. Аннары төзү монтаж идарәсе начальнигы Мирхужин үз алдына уйлангандай сабыр гына итеп куйды. Дүрт аяклы ат табына, җитәкче дә ялгыша шул инде. Халык белән эшләү ифрат авыр бит ул. Җыелыш алдына барып басканчы, алдан уйлап, барысында әзерләп көйләп куйсаң гына. Аннары тагын шунысы да бар. Халык Таштимерованы сөйми икән, Фидая Госмановны гына аны көчләп яраттыра алмый. Тәҗрибәсезлектән килеп чыккан хәл инде бу. Хатын-кыз кешегә халык белән эшләү җиңел дә түгел. Шуннан телләр ачылды. Кемнәрнең ни әйткәне хәтергә сеңеп калмады. Сүз сөреше бер юнәлештә барды. Яшь җитәкчегә тәҗрибә җитмәгән. Дөрес каты бәрелмәделәр үзе. Әдәп сакладылар. Әмма шулай да уңга-сулга карап, булай дисәм ничек булыр, алай итсәм үпкәләтмәмме дип, сүзне үлчәп торасы да юк. Хатын-кыз хакында турысын әйтергә була иде. Чөнки ир җитәкчеләрнең һәр кайсының яклаучылары, бергәләп табын кырып серләшердәй, бер-берсенә терәк булырдай фикердәшләре бар. Аларга ялгыш кына орынып карасин. Дуслары чәчрәп чыгып өстеңә ябырылачак. Ә хатын-кызның мондый югары даирәдә кеме бар? Аның өчен кемнең эче пошсын да, ул үзе кемгә терәк була алсын? Бу җыелышта Нурханова ялгызлыкның ачы кәсәсен тутырып эчте. Әмма сер бирмәскә, түзәргә кирәк иде. Чөнки алдында торган зур эшне башкарып чыгу өчен, морадына ирешү өчен аңа хәзергә үз урынында калу кирәк иде. Гомуми сүздә җайлап кына нәкъ менә шуңа Кармаш хастаханәсен төзүгә килеп терәлде. Нурханованың күп вакытын, көчен шуңа сарыф итеп, колхозга дигән пар казанын әле яңа башланган төзелешкә илтеп аткару кебек кыланмышларын ничек аңлатырга? Юк бардан ыгы-зыгы куптару гына түгелмени бу? Быел тапшыру планына кертелмәгән, акча белән дә, кирәкле материаллар белән дә тәэмин ителмәгән төзелешкә тегене-моны таләп итүне ничек аңлатырга? Кармашның иске казаны бөтенләй эштән чыккан иде бит инде. Аның әле иске бинасында җылытырга кирәк ләбаса. Кышка авыруларны катырып үтерергәмени? Диде Фидая. Минемчә, хатын-кызларча фикер йөртү бу, диде катгый итеп чандыр гәүдәле, муртайган кыяфәтле финанс бүлеге мөдире Хатыйпов. Гафу итегез, әйтмичә дә булдыра алмадым. Тегеннән-моннан эләктергәләп, кешене кенчәлдереп кенә андый зур эшләр эшләнми. Ярый, монысы зур мәсьәлә түгел, шулай үтеп тә китәр. Ә менә бинасын торгызганда ирләрчә уйларга кирәк. Проектны тиешле оешмалардан раслатырга, бюджеттан кирәкле кадәр акчаны бүлеп бирүләрен сорап, югары оешмаларга мөрәҗәгать итәргә һәм шуңа ирешергә. Фидая бармакларын авырттырып кысты. Кызма, диде иштән генә үз-үзенә. Сабыр бул. Иелгән башны кылыч кисми. Дөрес сүз сөйләп кинәнсеннәр. Үзләрен хатын-кыздан өстен куеп ирәйсеннәр. Күңелләре хуш булса, миңа да карашлары йомшар бәлки. Документлар барысы да әзер бит. Янгын сүндерүчеләрнең санэпидстанцияның искәрмәләрен күздә тотып, тагын төзәтмәләр кертелде.
Мин дә, баш табиб Газимов та сезнең ярдәм итүегезгә ышанабыз. Шунда Тауис Мирхожин торып басып, сөйләшүне һич кирәкмәгән юнәлешкә борып җибәрде. Фидая Госмановна безнеңчә генә түгел, яңаша эшләргә омтыла, диде, авызын йырып көр тавыш белән. Билләһи дип әйтәм, менә күрерсез. Ел да үтмәс, больницаны ачып та җибәрер. Билал шунда берәребезнең корсагын да ярып куяр әле, әйткән иде диярсез. Инде ул больниска керергә язмасын, диде кемдер. Газимовка кадәр анда гомумән операция ясау дигәнне онытканнар иде инде. Таблеткалар гына өләшәләр иде. Больница кирәк, анысы турында сүз дә юк, диде Искәндаров карашын Фидаяга төбәп. Ләкин һәр төзелеш эшенең үз тәртибе бар. Кабаланып кына рәтлеш майтарып булмый. Итәккә ут капмаган лабаса. Район больницасы бар бит. Врачлары да бик әйбәт. Катлаулы чиракларда Казаннан санавиация чакыралабыз. Безнең сүз читкәрәк китте әле монда. Нишлибез бу Таштимирова белән? Районда бердән бер хатын-кыз председатель иде. Безнең горурлыгыбыз. Булай гына эштән чыгарып селтәп атып булмый. Моның өчен өстәгеләр безгә рәхмәт әйтмәсләр. Һәммәсе ничектер сагайып калгандай булдылар. Берсенең дә башлап сүз әйтәсе килми иде. Ниһаять күрше җиңүче колхозының рәисе 60-ны тутырып килә торган тәҗрибәле абзый Хасият Ясәвиев әкрен салмак кына урыныннан кузгалды. Дөресен генә әйткәндә, Ниса халык белән уртак тел таба алмый башлады кебек. Үзегез беләсез, узган елны гына да Баллыбылыннан 15 семья чыгып китте. Безгә күчәргә дәртсенүчеләр дә бар. Күрше хакы, тәңре хакы дип, яхшысынмаганга гына кертмибез. Нисада тәҗрибә җитәрлек, бик тырышта. Тик менә хәзерге заманда халыкка ярау бик авыр шул. Кеше бит ул җитәкченең тырнак астыннан керезләргә ярата. Бер гаебеңне 1000 итеп күрә. Шул якларын уйласаң, ай-хайла, мондый хәлләрдән соң халыкны тыңлата алыр микән? Бер караганда аның шушлай килеп чыгуы хәерлегәдер дә әле, диде Мирхожин, гадәттәгечә җиңел генә әйтеп. Әгәр шунда ут чыгарып 3 йортны яндырмаса, Ташнисаны берничек тә урыныннан куптарып булмас иде. Бердән бер хатын-кыз җитәкче, горурлыгыбыз дип, орынырга куркып утырыр идегез. Чыбыркысын шартлатып, бөтен авылны куып таратканчы, баш булып йөрер иде шунда. Монда инде форсаттан файдаланмый чара юк минемчә. Сәламәтлеге какшавын сылтау итеп гариза бирсен. Фидая Госмановна әйбәтләп сөйләшер үзе белән. Бу урында Мирхожин Нурхановага серлегенә карап куйды. Шулай әйтми дә булмас шул, диде Искәндәров. Бик җайсыз вакытта председательне алыштырырга туры килә. Аның бит әле ул урынга әзерлекле кандидатурасы да юк. Бергәләп уйлашыйк әле. Кемнәрне тәкъдим итәрсез? Ул арада телефон шылтырады. Секретарь кыз Казаннан шылтыратканнарын әйткәч, Искәндәров трубканы алды. Бик кирәкле кеше иде ахыры, бәлки зур җитәкчедер. Ул бүлмәдәгеләргә кулын изәде. Тәнәфес, ял итеп керегез бераз, уйлаша торыгыз. Алгы бүлмәдә секретарь кыз Фәүзия чәй хәстәрләп куйган икән. Чынаякларны учларына алып, пычмаккарак йылыштылар. Уртада әлбәттә Мирхожин иде. Шыпырт сөйләшсәләр дә, аларга аркасы белән торган Фидаяга ишетелде. Сүзләре әлеге дә баягы шул Таштимирова турында иде. Бер карасаң, кызганычта инде мескен. Эштән башы чыкмады. Чыбыркы булгаудан бүтәнне белмәде. Әйтәсе дә юк. Югары эшкә күтәреп кенә хатыннарны бәхетле итәм димә икән шул. Бер рәхәт тә күрмәде мескен. Олай диме? Рәхәтен күрмәсә, Князь Йосипов кулына барып кермәгән булыр иде әле. Хихылдашалар. Тычканга үлем, мәчегә көлке. Фидаяның кулындагы чынаяк шайпалып, кайнар чәй тәлинкәгә түгелде. Ярый мескен Нисаны тиз оныттылар тагын. Мәзәк сөйләүгә күчтеләр. Шул үзәккә радио хәбәрчесен алып барырга туры килгән иде бер заман, дип сөйли башлады пропаганда бүлеге мөдире Фәнис. Ул чакта анда савым күрсәткечләре яхшы иде.
Ферма мөдире Газизуллинны чакырып китердек. Шулай дейм, менә Казаннан сезнең янга килгәннәр. Хәбәрче тегенең авызына микрофонын китереп терәде. Сөйлә дибез, савымны арттыруга ничек ирешәсез? Силос ашатабыз, салам бирәбез диде дә, шуның белән төгәлләп куйды бу. Хәбәрче әйтә, син абзый сузыбрак сөйлә ди. Силос ашатабыз, салам бирәбез дип сузып сөйли башлады теге. Ниса да, Үзәк тә, Искандаровның уйлагыз әле дигәне дә онытылды. Җыелышта сөйләгәннәрне ишектән чыгуга онытырга олы җитәкчеләрдән өйрәнгәннәр булса кирәк. Алар да бит шулай. Әле генә мәртәбәле кабинетларда яки зур залларда җаннарны актарырлык сүзләр сөйлиләр, яки кемнәрнедер эштән алып, бөтен язмышын җимереп ташлыйлар. Халык өчен гомуми эшкә бирелгән бу нинди фидаиләр дип уйларсың. Алар кул күтәреп карар чыгаралар да, таралыша башлауга бер ни булмагандай, шаярыша көлешә, мәзәк анекдотлар сөйләшә башлыйлар. Ничек шулай тиз үзгәрә алалар икән? Эшләрен ярып карыйсы иде. Буларны да мизгел эчендә кемдер алмаштырып куя диярсең. Кабинетка кире кергәндә чырайлар җитдиләнде, сыннар турайды. Я, кемдә нинди тәкъдимнәр бар, диде Искандаров. Элеке председательне Фидая Госмановны эштән алган бит. Алмашка кемне куясын уйлагандыр инде, диде Мирхуҗин бик җитди кыланып. Аны тыңлап карыйк. Башка кайнар су куйгандай итте дә куйды бу. Әгәр шунда шәбәреп, җибеп төшсәң, ыкмык итсәң биттем дигән сүз инде. Сине бүтән санга сукмаячаклар. Фидая тешләрен кысып торып басты. Әйе, бар минем кандидатурам, диде ул. Кем ул дип аңа текәлде Искандаров. Башта уйлар яшен тизлеге белән йөгереп узды. Район халкы ихтирам итә торган кеше. Яшь, энергияле, тәҗрибәле. Кем? Гаяров. Һәммәсе дә гаҗәпләнеп Фидаяга төбәлделәр. Урман хуҗалыгыннан директор урынбасары дип ачыклады Фидая. Ул үзен буаның билгесез урынында суга сикергәндәй хис итә иде. Әлбәттә инде, аның бу сүзен җитдигә алмаячаклар, көлешәчәкләр, аннары аңа тәкъдименең төптән уйланмаган булуын аңлатырга керешәчәкләр. Ләкин ни хикмәттер, бүлмәдәгеләр көләсе шаулашасы урында тынып калдылар. Башларын аска иеп уйга талдылар. Аннары берәм-берәм күтәрелеп сөйли башладылар. Һәм барысы да бу тәкъдимгә кушылдылар. Гаяровны мактадылар. Дөрес, белеме, урман белгечлеге буенча, яше дә әле 30-га җитмәгән. Ләкин яшьлек үтә торган кимчелек дигәннәр бит. Ә егет тырыш, уңган, үсәргә бөтен мөмкинлекләре бар. Ярый, уйлашырбыз, диде Искандаров йомгак ясап. Ничек кенә булмасын, сез бу колхозга үзегез шефлык итәчәксез, Фидая Госмановна. Яңа җитәкчегә ярдәм итәрсез, аның белән бергә җавабын да тотарсыз. Алгы бүлмә аша чыгып барганда, Мирхуҗин Нурхановага яны белән ышкылып узды. Егетләрнең асылларын сайлый беләсез икән, дип пышылдады. Ялгышсагыз да үкенечле булмас. Егылсаң, атның яхшысыннан егыл диләр бит.
Мәдинә Маликова. Фидая. 16-нчы бүлек. Шуннан соң эшне коры тоттылар. Гаяровны районга чакырып сөйләштеләр дә, раслатыр өчен Казанга җибәрделәр. Авылның булачак хуҗасы белән иң элек республиканың җитәкчеләре очрашып сөйләшә, аның бу эшкә ярау-ярамавын тикшерә. Шуннан соң гына авыл халкына сайларга тәкъдим итәләр. Ул арада Таштимеровны тыныч кына санаторийга озаттылар. Баллы Болынга яңа председатель сайлатырга Искәндәров һәм авыл хуҗалыгы бүлеге мөдире Мөҗәһит Сәләхов белән бергә колхозның шефы буларак Нурханова да барырга тиеш булды. Авылның клубы соңгы елларда салынган булып, райондагы башка шундый биналар белән бер иш иде. Биек тә, иркен дә, якты да, тик салкын вакытларда ничек җылытырга икәнен генә уйлап җиткермәгәннәр. Халык куртка пальтосын салмаган, хатыннар шәлгә төренеп, ирләр бүреген киеп утыра. Сәхнәдәгеләр алар белән бергә Давыт Гаяров та иңнәренә пальтоларын салганнар иде. Җыелышны рәис урынбасары Вәлишин ачты. «Здравствуйте, товарищи!» дип башлап җибәрде ул. «Разрешите начать собрание!» Шактый гына акцент белән русча әйтелгән бу сүзләрдән Гаяровның хайран калганлыгы йөзенә бәреп чыкты. Моны күзәтеп утырган Фидая шаркылдап көлүдән чак кына тыелып калды. «Если вы не возражаете, мы будем разрешать выступающим говорить на родном языке. На русский потом переведем», дип дәвам итте Вәлишин. Бу сүзләрне ул иң арткы рәттә утыручы, картузларын батырып кигән берничә ир-атка карап әйтте. Алар шушы үзәк колхозына кергән Сидоровка авылы кешеләре иде. Бу урыс авылында 30лап кына йорт бар. Аларның да яртысы инде бушап калган. Эш көче дә 5-6 механизатордан гыйбарәт. Фидая Баллы Болын мәктәбендә директор булып эшләгәндә, Сидоровканың үзендә башлангыч мәктәп кенә булып, зуррак балаларны 15 чакрым ераклыктагы Николаевканың интернатына илтеп урнаштыралар иде. Шунлыктан Фидаяга андагы кешеләр белән якыннан аралашырга туры килмәде. Берничә ир-ат кына менә шушылай еллык отчет сайлау җыелышында күренгәли. Сәхнәгә күтәрелгән берәү дә алар өчен генә дип телен сындырып русча сөйләп азапланмый билгеле. Арткы рәттәге Сидоровка егетләре кыймылдамый да утыра. Ни уйлый, ни кичерәләрдер, Алла белсен. Гомумән, ул авылдагы урысларның каян килеп утырган булулары белән дә әллә ни кызыксынган кеше юк. Алар үзләре дә Баллы Болын халкы белән аралашмый, татарча өйрәнергә теләми. Сагышлы күз карашлары 15 чакрымдагы Николаевкага, аннан да ары китеп, 120 чакрымдагы тимер юл станциясе тарафына төбәлгән. Фидая иелә төшеп Гаяровка: «Колхозга бер урыс авылы да кергәнен беләсеңдер бит», диде. Вәлишин татарчага күчте. Давыт бөтен диккатен аңа юнәлтте. Аңа иң беренче чиратта шушы адәм белән, ягъни үзенең урынбасары белән эшләргә туры киләчәк иде бит. Бу кешенең эчендәге тышында булса кирәк. Бөтен кыяфәтендә сабыйларча бер катлы ихласлылык ярылып ята иде. Фидая Давытка күз сирпеп, җитәкче кешегә бер катлы булырга ярамый. Бу урынбасар белән ай-һай уңарсың микән дип уйлап куйды. Яхшы күңелле, йомшак табигатьле кешеләрнең күбесенә хас булганча, Вәлишин башкаларның игътибарын җәлеп итәрлек, авызларны ачып тыңлатырлык итеп сөйли белми иде. Халык бит ул төртмә сүзне күбрәк ярата. Әхсән Вәлишин исә кешегә каты бәрелә белми. Аның тонык тавышы, шома сүзләре диккатне таркатып җибәрде. Фидая үз уйларына бирелде. Чөнки чыгыш ясарга да җыенмый. Төп сүзне райкомның беренче секретаре Искәндәров, халыкча әйтсәк, беренче әйтәчәк иде. Бу авылда эшләгән елларда мәктәп директоры һәм колхозның идарә әгъзасы буларак күп тапкырлар президиумда шушы өстәл артында утырганы булды аның. Залдагы кешеләр һәммәсе яхшы таныш, күбесе күптән гадәтләнгән урынына утырган. Ә менә ак шәл бәйләгән фельдшер Мөнирә 4нче рәтнең уртасына күчкән. Нигә анда утырды икән Мөнирә? Мәхсүм урындыгы бит ул. Хәер,
Киткәннәрнең урыны буш тормый шул. Тик сәхнәдә утырган Фидаяның анда һаман газиз кешесенең йөзен генә күрәсе килә иде. Хатынына көч биргәндәй балкып утырыр, ара-тирә икесе генә сизәрдәй итеп күз кысып куяр иде. Ә Мөнирәнең йөзе моңсу, уйлары уелыплар китәрлек мөгаен. Аңа карагач, һәр кемнең дә хәсрәте була торгандыр инде дигән җир хәтергә килә. Әйе, моң дарьялары тирән шул Мөнирәнең. Аны ул дарьяларга салган кеше үзе дә якында гына. Икенче рәттә сул кырыйдарак утыра. Янәшәсендәге бер урындык буш. Ул аны башка берәү өчен саклаган. Әнә ишектән чәчәкле шәлен төзәтә, клуб мөдире Каләмгөл килеп керде һәм иелә төшеп рәт арасыннан узып, Гыйзетдин янына буш урынга барып утырды. Шул тирәдәгеләр борылып карады. Ә Мөнирәнең исә башы туры калды. Йөзе генә үзгәреп китте. Җыелыш үз тәртибе белән барды. Нисаның авыру сәбәпле эшеннән азат итүләрен сорап язган гаризасын укыгач, бераз тынып тордылар да, бер-бер артлы сәхнәгә күтәрелеп, куллар булгап, кызып-кызып сөйләргә керештеләр. Телләр ачылды, чөнки соңыннан «Ник алай әйттең дә, ник булай дидең» дип күзгә төртергә баш өстендә җитәкченең юк чагы, икенчедән әйтәсе килгәнең турыдан-туры район җитәкчесенең үз колагына ирешә. Яңа хуҗага үзеңне күрсәтеп куюда зыян итми. Актив икән, уртак эш өчен янып йөри икән бу кеше дип уйласын. Силим дигән кешегә исә сүз җитәрлек. Кабыргасы белән куярлык мәсьәләләр буа-буарлык. Ферма буйларын тирес баскан, ташырга трактор юк, чөнки запчастлар җитми. Җылытырга дисәң, котельниның казаны эштән чыккан, ягулык та кайтартылмаган. Авылдан яшьләр китә тора, чөнки эш авыр, рәтләп түләү юк, яңа өйләнешкәннәргә торыр урын юк. Әле менә янгыннан зыян күрүчеләргә чит авыллардан ярдәм итәргә тиешләр иде. Анысының да очы күренми. Барыбер үз колхозыңның ярдәменнән башка башкарып чыга алмаячаклар. Ниса турында әйтүче юк. Әмма эшнең авырлыгы һәм тормышның читенлекләре хуҗалык җитәкчесенең булдыксызлыгыннан килгәнлеге сөйләүчеләрнең тел төбеннән аңлашыла иде. Чыгыш ясаучыларның һәммәсе Искәндәров белән янәшә утырган Гаяровка төбәлеп карап куялар. Буларны син колагыңа киртләп куй дип кисәткән кебек итәләр иде. Чөнки беренченең үзе белән янәшә утырган егетнең председатель итеп куелачагы һәммәсе өчен дә көн кебек ачык иде инде. Сәхнәгә Гаделша карт күтәрелгәч, зал сагаеп калды. Абзый исеменә лаек рәвештә һәр вакыт чәчрәп чыгып гаделлекне яклый һәм бу изге юлда берәүне дә аяп тормый иде. Чын коммунистларча хак дөресен битенә шәпи дә куя. Кимчелекләрне мир алдында ача да бирә. Ә кемдә юк ул кимчелек? Сөйли башласа, керер тишек тапмассың. Колхозның ревкомиссия председателе дигәнен урыныннан алып ташлап булмый. Алсалар да исе китмәс иде. Гаделлек өчен җәфа чигәм дип кукрайып кына йөрер иде. Кыскасы, Гаделша картның күгәренгән иренле, чирек тешле авызын томалар әмәл юк иде. Ул бит әле авылда гына сөйләп калмый. Район гәзитенә дә яза. Бик актив хәбәрче ул анда. Кимчелекләрне тәнкыйть утында кидерергә дисәң, аңа куш. Саф намуслы хезмәт ветераны буларак, сезгә шуны хәбәр итәргә тиеш дип табам ки, дип башлаган хатлары редакциядә әллә ничә папка тулы диләр. Бу юлы кем килеп кабар икән моның кармагына? Бу сәгатьләрдә санаторийда иркәләнеп яткан Ташниса белән генә авыз чайкаса, ни әйтер идең дә бит? Башка бүтәннәрне дә каптырып алуы ихтимал. Исеме чыккан кешегә бик җайсыз булачак иде бу. Ул бит яңа хуҗаның хәтеренә уелып калачак. Гаделша тәнкыйтенең керен карасын кер порошогы белән генә юып алып булмый. Шуларны уйлап һәммәсе шым калдылар. Куркулары юкка булмаган икән. Гаделша абзый Ташнисаны телгә алып тормады. Йыгылганны таптый торган гадәте юк чөнки. Ул күпләрнең иң авырткан җиренә тотынды.
Бу эчүчелек дигән афәткә кайчан шик куябыз иптәшләр? Кая барсаң, шунда шише белән әшнәлек. Ремонтка туктаганнарның айныганы юк. Исерек килеш рульгә утырып чабалар. Арттарак утырган ирләр муеннарын бүгеп, алдагыларның артына елыштылар. Картның күзе миңа гына төшмәсә ярар иде дип Худайга ялваралар. Инде хәзер хатыннарның да кайсы бирләре фермага сыер саварга барган җирдән әсәренеп кайта башлады. Кайберләрегез белән кара-каршы очрашканда сезнең өчен мин уялам. Җир тишегенә кирерлек буласың, билләһи. Бусында инде хатыннарның башы елде. Йөрәкләр дерт-мирт килә. Әйтәләр шулан авылда. Талпан кадалса суырып алып була. Гаделша каныкса кытылам димә дип. Халык әйтсә хагайта шул. Ох, аның намуслы булулары. Карт кешегә намусын тыярга өйрәнергә кирәк иде дә бит. Юк шул, һаман иске гадәтен куа. Намусын тыя белмәсә, телен тыярга өйрәнсен иде ичмасам. Бу минутта клубтагы шактый кешенең кайнарланган башында шундый уйлар чагылып узды. Бүгенгә фамилияләрне әйтми торам әле. Намус саклыйм. Әмма дә ләкин яңа хуҗаны алдан ук кисәтеп куярга кирәк. Бу мәсьәләдә безнең барыбызга да бик уяу булырга туры киләчәк. Югыйсә, билләһи дип әйтәм, авылыбыз белән шул хәмернең сасы баткаклыгында тончыгачакбыз. Әйткән ие бу диярсез. Соң булыр. Һәммәсе җиңел сулап куйдылар. Карт сәхнәдән төшеп үз урынына барганда, берничәсе «Маладис, дөрес әйтәсең» дип аның кулын кысып, сөякчел иңеннән каккаладылар хәтта. Сыннар турайды, йөзләр ачылды. Искәндәровның чыгышын тында алмый тыңладылар. Яңа рәисне шау-шусыз гына бер тавыштан сойлап та куйдылар. Арада икеләнүчеләр дә, бәлки, Давудка бөтенләй каршыларда булгандыр булуын. Ләкин яңа хуҗа белән араны алдан ук бузып куярга ярамаганын ахмак таңлый иде. Шунлыктан каршы кул күтәрүче булмады. Җыелыш тәмамланып, һәммәсе иркен сулап куйгач, сәхнә алдында чәй ичеп алдылар. Шундагы бер бүлмәдә Гыйзетдин белән Каләмгөл яшәп ята. Наилә апа сумсалар пешереп китергән. Табын ярыйсы гына иде. Яңа хуҗа өчен йорт салырга кирәк булыр, хәзергә Наилә апада торып торырга туры киләчәк дип килештеләр. Ирләр алданрак китеп барды. Фидая хуҗалар янында хәл-әхвәл сорашып, бераз гына тоткарланды. Каләмгөл белән Гыйзетдин аны зата чыктылар. Капка төбендә балкышның машинасы юк иде. Шоферың бик үткен күренә, Фидая. Кызлар узатып йөридер мөгаен, диде Гыйзетдин. Дөньясын онытмаган булса ярый инде. Эшендә җаны булган егет кеше мондый кичне начальнигын уйлап утырамыни дип Каләмгөл тыенкы гына, әмма йөрәк түреннән хисли итеп көлеп куйды. Йылдызларны гына карагыз, салют ясап сипкәннәрмени? Кемнәр хөрмәтенә икән белмисеңме, Гыйззәтлем? Шулай диде дә Каләмгөл шәленә уралып аркасы белән иренең күкрәгенә терәлде. Гыйззәтдин аны кычып алды. Туңмасын дип инде әлбәттә, чөнки көн суыткан, Каләмгөл кофта өстеннән шәлгенә урап чыккан иде. Үзләренең тотышлары Фидаяның күңелендә хисләр йөрмәсе кузгатканын сизмәделәр. Чөнки бер-берсенә тартылу, йылышу алар өчен сулыш алу кебек табигый халәт, яшәешнең рәвеше иде. Фидаяның бер кайчанда кеше күз алдында иренә бу рәвешле йылышканы, аның кычагына кирип басып торганы булмады. Әдәп саклаганнан, мәктәп директоры буларак абруен югары тотканнан гына иде микән? Бәлки, ул үз парына, ярына, бу рәвешле анасына тартылган сабый бала ихласлыгы белән тартыла, омтыла белмәгәндер. Ах, төне нинди бит, төне. Аяз күктә йылдызлар шул хәтле мул сибелгән, шул хәтле якынайган, шул кадәр шикрәеп, зәңгәр су, саргылт, кызгылт нурлар чәчеп яна. Тик алар да япа-ялгыз.
бер-берсенә йылыша алмыйлар. Фидая кебек, яктысы бар, җылысы юк аларның. Кырау төшәр ахрысы, диде Гыйзетдин. Югары очлан гүләгән тавыш ишетелде. Фарлар төн караңгылыгын кисте. Әнә, табылды егет, диде Каләмгөл. Мәдинә Маликова. Фидая. 17-нче бүлек. Һәр кешенең үз эше. Ә Балкышның бу авылда үз йомышы бар иде. Җыелыш барган арада ул эшен пешереп машинада утырмаска, югары очка барып килергә булды. Таныш капка төбендә машинасын туктатып, фарлары белән медпункт дигән язуны яктыртты. Ике тәрәзә яктырып тора, димәк, өйдә кеше бар дигән сүз. Фельдшер үзе җыелышта булырга тиеш, мөгаен Зиләйлә үзе генәдер. Менә хәзер машина тавышын ишетеп, тәрәзәгә килер, фарларын балкытып торган машинаны күреп йөгереп чыгар. Кем килгәнен күңеле сизәргә тиеш бит аның. Ләкин Балкыш моторны шактый үкертеп, фарларын уйнаткалап торса да, чыккан кеше күренмәде. Әллә Зиләйлә дә җыелышта микән? Юкла, мәктәп баласын кем кертсен анда? Машинаны сүндерергә туры килде. Балкыш төшеп кеше капкадан керде, булдырга менеп ишекне шакыды. Анда да йөгереп чыкмадылар. Шактый көткәч кенә эчке ишек шыгырдады. Көчле, нечкә таныш тавыш сузып кына: "Кем ул анда?" дип сорады. "Авыруны кабул итегез", диде Балкыш сыкранган сыман кыланып. "Әни клубка китте, җыелышка." "Ой, үләм, хәзер йыгылам шушында." Ялдының ишеге шуннан соң гына ачылды. Эчке яктан сөйләшкән тавышлар ишетелде. Кеше бар иде микәнни? Балкыш сул күзен учы белән каплап эчкә атлады. Бүлмәнең түрендә аклы-каралы телевизор эшләп утыра икән. Мәскәүдән концерт күрсәтәләр. Сөйләшкән дигәне шундагы ирнең тавышы булып, аны бер җырчы кыз алыштырды. Балкыш каршында басып торган кызны күзеннән кичерде. Зиләйләне кызыл куртка, итекләр кигән килеш кенә күргән иде бит әле ул. Кыз шактый искергән, кечерәйгән бумазый халат кигән. Итәк астыннан йомры тез башлары күренеп тора. Кыскарган җиңеннән озын нечкә, шума карап торышка ук җылы тоелган куллары сузылып чыккан. Куе кара чәчен баш астына кереш белән тарттырып куйган, калку маңгае яктырып тора. Шигәгә таба зончалап уелган кыңгырт күзләре мөлдерәп карый. Тулы иреннәре гаҗәпләнүдән бераз ачылган. Тешләре тип-тигез, аппак икән. Әле генә җитлегеп килгән кызкайның кыяфәте күңелнең нечкә кылын сызып җибәргәндәй итте. "Исәнме?" диде Балкыш. "Әйткән идем бит мин сиңа киләм дип. Килдем менә." Кызның күз карашы ачылыбрак киткәндәй булды. Ул Балкышны исенә төшерде. "Исәнме?" Ул ак шакмаклы ашъяулык җәйгән өстәл янындагы урындыкны ишеккә табарак шудырды. "Утырып тор. Әни кайткач, медпункт ягын ачар да алып кирип карар." "Уф, авыртыра, түзәр хәлем юк", диде Балкыш. "Син карап карыйсыңмы әллә?"
Ни булды? Әйткән идем бит мин сиңа, күземә чүп керсә киләм дип. Керде менә? Зиләйлә стенадагы шкаф киштәсеннән мамык кисәге алды. Кая әле? Оста икән үзе. Балкыш сизми дә калды. Нишкә бармаклары белән өске күз кабагын әйләндереп куйды. Өскә таба кара, диде. Ә хәзер аска таба. Ул иелеп якын ук килде. Хуш исле сулышы белән битне өтте. Тәненнән исерткеч дулкын бөркелгәндәй булды. Башка берәү шулай якын килсә, Балкыш аны кочагына алмый калмас иде. Әмма бу юлы тыелды. Саксыз кыланып кызның күңеленә тиюдән курыкты. Зиләйлә иркә хәрәкәт белән аның керфекләрен сыйпаштырды да, күз кабагын кире кайтарып, әйбер кара күренми. Күз яшың белән юылып чыккандыр, диде. Юк, кыра, рульдә бит мин. Төнге юлда сыңар күз белән йөреп булмый. Син күрмисең генәдер. Минем әби әйтә, үздәге чүпне күреп булмый, тел генә сизә ди. Телең белән ялап кара. Телең белән. Иеңә кайткач әбиеңнән ялатырсың дип кырт кисте Зиләйлә. Һәм шкафтан нәни генә шешә, пипетка алып, салкынча бармаклары белән егетнең күз кабакларын киереп, дару тамызды. Әлләй, диде Балкыш. Күзне чыгара күрмә тагын. Белеп саласыңмы соң? Даруларны бутарга монда беренче көнем түгел. Мин аны килгән киткәнгә гел салып торам. Күп эшләгән буталада инде. Әнә безнең авылның фельдшеры төнлә торып дару тамызган икән дә, күз алмасы кайнап шишеп чыккан. Шешәләрне бутаган ди. Зиләйлә шикләнгәндәй шешәнең тышындагы язуга карап алды. Бердә курыкма, бу нәкъ тиешлесе. Кансыз да инде шушы врачлар. Җибе баксаң врач була алмыйсың шул дип, көтмәгәндә бу сүз белән килеште Зиләйлә. Хирургларга әнә кешеләрнең эшен ярып, әллә нинди операциялар ясарга туры килә. Мәл җирәп төшеп, бәлтерәп торсалар, ни булыр иде? Ә син шулай бәгырсез булырга әниеңнән өйрәнәсең мәллә? Кирәк нәрсәгә өйрәнәм? Кем әйтте сиңа минем әнине бәгырсез дип? Ныклык белән күңелнең катылыгы икесе ике нәрсә ул. Кара син аны. Тыштан бик нәфис һәм нәзберек күренгән бу баланың үзәге шактый нык икән бит. Районга кайтып җиткәнче генә чыдарсың әле, диде ул ияге белән ишеккә таба ымлап. Авыртса иртәгә район больницасына барып күренерсең. Ул Балкышның чыгып киткәнен көтә иде. Хәзер инде аның чибәрлегеннән, тәненнән бәргән җылы дулкыннан тыш, күңеленең чыннан да катылыгы сизелде. Җитлегеп килгән кызлар Балкышта егет белән мондый аулакта очрашканда, бу рәвешле җитди, хәтта кырыс булып кала алмыйлар. Табигатьнең тылсымлы кодрәте аларны алгысыта, йөрәктә сихри күмерен киратып, күзләрдән ычкын чәчрәтә, бит очларында ялкын шәүләсе уйната. Ә бу кыз нишләп шушы хәтле тыныч, салкын була аласың әле? Балкыш аның йөзенә текәлеп карады да, эчендә ниндидер шомлы сер, үсмерләргә хас булмаган вайым, гам барлыгын күргәндәй булды. Моңлы бала иде бу, зарлы бала иде. Кешеләргә сагаеп карый, җәберләмәсләрме дип шикләнә. Нилектән бу шулай? Анысын сорап булмый. Бу кыз очраклы кешегә тиз генә ансат кына күңелен ачмаячак иде. Юк, мин фельдшерның үзенә күренәм әле. Юлда ни булмас, диде Балкыш. Һәм урындыгын җайлап куеп, телевизорга таба борылып утырды. Зиләйлә аңа аркасы белән өстәл янына урнашты. Ул җырчы кызларга мөкиббән иде ахрысы. Шушы минутта суырылып экранга кирип китәрдәй булган иде. Әле анда күрсәтелгән муллык, якты сәхнә, дан кызыктыра. Киенгән, ясанган, сикеренгән, боргаланган хатын-кызлар чибәр булып күренә идеме? Балкыш исә Зиләйләне күзәтте. Аңа калса, Мәскәү җырчылары бу кызның кара чәче астыннан күренеп торган колак яфрагына да тормый иде шикелле. Ничектер яман су иде. Шаяру килешмәс кебек.
Жидди сүз башларга кыз үзе мөмкинлек бирмәде. Вакыт та сиздермей генә бик тиз узып китте. Мөнирә кайтып керде дә, балкышның күз кабагын янә кайтарып карады. Шүп кергән иде дигәненә ышандымы, юкмы, тагын бер тапкыр дару тамызды һәм нәкъ кызыныкы төсле күкрәктән чыккан тавыш белән иртәсен күз врачына күренергә киңәш итте. Аның да төс кыяфәте басынкы, моңсу иде. Балкыш пөхтә итеп җыештырылган бүлмәне, ишек янында шидә эленеп торган пальто курткаларны, клеенка кисәгенә тезеп куйган чип-чиста итеп юылган резин итек, галошларны күздән кичерде. Һәммәсе хатын-кыз әйберләре. Өй эченә дә хуш ис таралган. Ирсез, әтисез йорт иде бу. Әтиләре кайда икән соң? Әмма моны сорау килешми иде. Балкыш рәхмәт әйтте дә, саубуллашып чыгып китте. Мәдинә Маликова. Фидая. 18-нче бүлек. Туганнарыгыз бармы әллә монда? Дип сорады Фидая Балкыштан. Егет башын сузып, фары белән яктыртылган сикәлтәле юлга төбәлгән килеш, ничектер үзгәреп киткән тавыш белән җавап бирде. Медпунктка кирип чыгарга туры килде. Нишләдең анда? Мөнирә җыелышта иде бит. Кинәт кенә күз чәнчешә башлады. Шүп кергән иде бугай. Алдырдыңмы соң? Фельдшерның кызы алды, диде Балкыш. Зиләйлә яшь булса да андыйга оста ул, диде Фидая. Аның тавышы йомшап китте. Ул фельдшерның кызын бик тә якын күрә иде булса кирәк. Геләнисе янында бит. Ярдәм итешә. Ул эшкә кулы да ятып тора. Әйбәт укый. Институтка керер, врач булыр дип торабыз. Атасы врачмы әллә дип җаен туры китереп сорап куйды Балкыш. Атасы механизатор, диде ничектер сүрелеп Фидая. Аннары авыр сулап өстәп куйды. Син аннан атасын сораштырма инде. Ул ягы көйсез аның. Ишәм әллә? Юк, ишми. Колхозны җигелеп тартып алып баручыларның берсе. Тик булар белән яшәми. Башкага өйләнде. Ташлап чыгып киттеме ни? Шулайрак булды шул. Клуб мөдиренә өйләнде. Шул авылныкынамы? Баллы болынныкына. Аларның тормышында көйле дип әйтеп булмый. Теге көнне янган йортларның берсе аларныкы иде бит. Хәзер клубта яшәп яталар менә. Шулар менә, диде Балкыш сузып. Ул район үзәгендә күргәзмә ачылган көнне Зиләйләнең кая барырга белмәгәндәй әйләнгәләп йөргәнен, юлда башын утыргыч артына салып, хәсрәткә чумып кайтканын исенә төшерде. Менә нинди яра бар икән аның эчендә. Менә нилектән моңлы икән нурлы күзләренең карашы. Бер авылда алай яшәү читендер шул, диде уйланып Балкыш. Каләмгөл китик дип үгетли дә, Гыйзетдиннең китәсе килми. Шит җирләрдә 7 ят арасында яңа тормыш башлап җибәрүләре җиңел түгел бит ул. Бәлки Зиләйләдән ерагаясы да килмидер. Ни дисәң дә,
Монда күз алдында бит. Каләмгөл безнең авылныкы түгел. Тамырыннык берекмәгән. Ул җиңел кузгалыр иде дә бит. Гыйзетдинне куптара алмый. Ул инде токмаклар да чыгарган. Бер серләшеп утырганда миңа да сөйләгәне булды. Токмаклары шундый җиңел, бер ишетүдә истә кала. Фидая җиңелчә елмаеп, үзе өчен искә төшергәндәй, яттан сөйләп алды. Эзелеп әйткән сүзләремне тыңласана Гыйззәтлем. Шушы авылга ябышып кына ятмасана Гыйззәтлем. Туган җирдәй булмаса да торган җирләр Гыйззәтлем. Чын сөюем ул җирләрне оҗмах итәр Гыйззәтлем. Уйнап түгел, уйлап әйтәм. Ишетсәнә Гыйззәтлем. Тәвәккәлләп бу авылдан китиксәнә Гыйззәтлем. Гыйззетдин дип түгел, Гыйззәтлем дип кенә эндәшә ул аңа. Гыйшыклары бик кайнар булды. Бөтен авылны хайран калдырды. Балалары буй җиткәч тә акылга туймый халык, шак катырсың. Гыйшык тоту, ут йоту дигәннәр. Бер нишләп булмый. Ярыйла үзләре генә ут йотса. Башкаларның бәгырен яндыралар бит, диде Балкыш. Фидая сүзне үрчетмәде. Тынып калды. Ничек кенә аңлатырга тырышсаң да, яшь кеше өлкәнрәкләрнең дә күңелендә кайчакта тыелгысыз сөю хисе кабынуына ышана алмаячак. Хәер, яшьләр генә түгел, күпчелек халык моны аңламый. Аңламый һәм акламый. Гашыйк булдым дип хатынын, баласын калдырып, икенче хатын янына чыгып киткән ирнең кыланмышларын күпләр азгынлыкка саный, гаепли. Каләмгөлне җыелышларга куеп тикшерергә, халык каршында рисва итәргә, эшеннән куарга, Гыйззетдиннән беренче хатынына, кызы янына кайтуын таләп итәргә дә күп сорамаслар иде. Мөнирә генә рөхсәт бирми. Тегеләргә тел тигерергә кушмый. Бу өчәүнең, хәер, нигә өчәү генә булсын? Балаларны да кушып санаганда бишәү бит инде. Әйе, бишәүнең язмышы Фидаяның күз алдында гыйбрәт булып, шияләнеп тинәлде. Теш белән дә шишәрлек түгел. Тешең сынар. Тиен тагын да ныграк шияләнер. Фидая Баллыбылын мәктәбенә пионер-вожатый булып эшкә килгәндә, Мөнирә белән Гыйззетдин бик матур яшәп яталар иде. Икесе дә чибәр, бер-берсенең күзенә генә карап торалар. Гөл кебек кыз бала үстерәләр. Авыл хатыннары аларның мәхәббәте турында кызыгып та, көнләшеп тә сөйли иде. Бер класста укыганнар, мәктәптә чакта ук бер-берсен яратышканнар. Егет армияда чакта, кыз медицина училищесында укыган. Аннары өйләнешкәннәр. Тормышлары тәртип әдәп белән матур итеп көйгә салынган. Гел шулай яшәрләр кебек иде. Ләкин, ах, бу гыйшык хәлләре! Һич кирәк түгел чагында никләр генә йөрәккә килеп каба икән ул. Фидая институтта укып йөргән арада асыл парның бәхете җимерелгән булып чыкты. Гөлдәй үсеп килгән Зиләйләне дә янгын уты өтеп шиндергәндәй иткән иде. Фидая башта аны танымады. Класска дәрес бирергә кергәч, башка кайбер балалардан сораган кебек, аның да фамилиясын сорады. Ул торып басты да, турсаеп карашын партага төбәде. Дәшмәде. Ник? Фамилияңны әйтүнең ни авырлыгы бар? Фидая аптырап калды. Шунда бер шук малай көлеп, кыйбатлы кыз ул безнең, дип ярып салды. Кызчык кызарынды, тәмам кыйылып төште. Моның хикмәтенә Фидая дәрестән соң фатирына кайтып, Наилә апа белән сөйләшкәч кенә төшенде. Гыйззетдин яшьли сөйгән Мөнирәсен ташлап, клуб мөдире булып эшкә килгән балалы хатын Каләмгөлгә өйләнгән икән. Менә сиңа, ишетмәсәң ишет. Зиләйләне дә бөтенләй ташламаган. Кирәк ярагын алып акча биреп тора. Мөмкинлеге бар, авылда эш хакын аннан күп алган кеше юк. Шуңа күрә Зиләйләне кыйбатлы кыз дип үртиләр икән. Авылга кертәсе түгел иде ул мөртәт чигән токымын, дип сукранды Наилә. Мин менә өемә кертмәдем. Чөнки кем икәнен бик яхшы беләм.
Фатирда синдә торсын дип хуҗалар бик ялынган иде дә, ризалыгымны бирмәдем. Нәсел ыруы күз буучы бит аның. Сихрләп әллә нишләтеп бетерер, Алла сакласын. Каберең якын булмасын. Баксаң, бу Каләмгөл күз буучы Баһауиның кызы икән. Ул Баһауи турында районда төрле мәзәкләр йөри иде. Имеш, бер көнне кемгәдер барып кергән бу. Анда кызлар утырмага килгән. Сәке йөзлегенә тезелеп, бәйләп чигеп утыралар икән. Кызлар, күл ясап, үрдәк йөздереп күрсәтимме дигән бу. Кызларга кызык бит инде. Күрсәт тә күрсәт диләр икән. Шуннан ни күрсеннәр, бер заман идәнгә су керә башлаган. Артканнан арта күтәрелә икән бу. Аны-моны абайлаганчы сәке йөзлегендә күмгән. Кызлар шыр-шу килешеп сәкегә менеп басып итәкләрен күтәргәннәр. Карасалар, ишектән тезелешеп, бер оя үрдәк йөзеп кирип килә икән. Кызлар, мин буларның берсен тотып суйым әле. Аш пешереп ашарсыз ди икән Баһауи. Туктале, булгач булсын, икесен Аллага тапшырыйк әле. Мине дә сыйларсыз. Пычак алып, ике үрдәкне суйган да, мәгез тазартыгыз дип, кызларга биреп чыгып киткән бу. Шуннан ул чыгып киткәч, күзләрен ачып карасалар, суда юк, үрдәк тә юк. Кызлар сәкедә итәкләрен күтәреп басып торалар. Икесенең кулында галош, галошларның башы киселгән. Дөнья күргән кешеләр Баһауида гипноз сәләте бар дип сөйли. Каядыр читтә ул концертларда катнашып, фокуслар күрсәтеп тә йөргән имеш. Менә шундый тукымнан яратылган, шундый гаиләдә тәрбияләнгән кыз иде ул Каләмгөл. Үзе дә бәләкәйдән чытлык булган, гармон уйнарга, мандолина чиртергә өйрәнгән. Авылга килгән чигәннәрдән җыр-биюләр отып алырга маһир икән имеш. Бер вакыт чигәннәр аны үзләре белән алып китәргә дә үгетләгәннәр. Аңлашыла ки, мәктәпне тәмамлагач, культура агарту училищесына укырга кергән ул. Укуын тәмамлар алдыннан гастрольгә килгән ансамбльдәге бер артист егеткә гашыйк булып, соңгы имтиханын ничек кирәк алай тапшырганнан соң, шуңа йөреп китеп тә барган. Алар белән бергә җырлап, биеп, концертлар куеп шактый йөргән кыз туган. Ләкин бөтенләйгә берегеп китә алмаган күрәсең. 8 яшьлек кызын ияртеп, Суташка кайтып төшкән. Район культура бүлегеннән аны Баллыбылынга клуб мөдире итеп җибәргәннәр. Нәкъ шул җәйне Ниса клуб мөдире җәмгыятьне эшеннән кудырткан икән. Гармон шыңгырдатудан бүтәнне белмисең, бөтен кеше чөгендердә чакта клубыңда бикләнеп ятасың дип бәйләнгән. Алай дигәненә үпкәләп тә булмый. Чөнки чөгендер тәпкеләргә бөтен халык йөри. Бухгалтеры да, укытучысы да, фельдшеры да. Басуны җан башына кишәрлекләп бүлеп эшкәрттермәсәң, планны үтим, уңыш алам димә. Каләмгөлнең авылга ничек итеп килеп кергәнен Фидаяга бер мәзәк итеп сөйләгәннәр иде. Урак өсте булган бу. Кич кырын эштән кайтып килгән халык клуб турысында туктап калган. Анда тамаша ди. Булдырда кара чәчен иңенә туздырып салган бер яшь хатын мандолина чиртеп утыра. Шундый ук бөдрә чәченә кызыл бант бәйләгән кыз бала тузан туздырып биеп ята икән. Баксаң, клубка яңа мөдир килгән икән. Бөтенебезне шаккаттырды дип сөйләде Наил апа. Авызларыбызны ачып карадык та каттык. Кешене әвәрә итәргә бабасыннан өйрәнгәндер шул. Анысы гына җитмәсә, чигәннәргә ярып йөргәндә остаргандыр. Наил апа ул йөргән концерт бригадасын чигән табыры дип кенә белә. Кыланмышлары кырга сыймады. Мин клубны җыештыра идем әле ул чакта. Тәрәзә төбендәге чиләккә бәйләнде. Идән юган чиләгеңне ник монда куясың ди. Мин әйтәм, идән чиләге түгел ул. Эчә торган су тотабыз без анда. Бу сиңа ди сыер абзарым әллә. Хәзерге заманда ди сыерларга да махсус эчергеч куялар. Монда ди самавыр булырга тиеш. Һич булмаса, кранлы матур бак торырга тиеш. Тәрәзәләргә пәрдәләргә кирәк. Кино күрсәтергә яңа экран кирәк ди. Аның гына күзе барда ул гына күрә диярсең. Матурны да яхшыны аны барыбыз да ярата. Акча бирүчесе генә юк. Алай да пәрдәләрне элгән бит, диде ул чакта Фидая. Ул клубны күреп чыккан иде инде. Экран да яңа,
Кранлы су багыда ялтырап тора. Яңа кеше булгач бирделәр инде. Районнан да, колхоздан да. Тосрайып бер караса җаныңны актара бит ул. Нәшәлникләрнең күзен бугандыр. Наилә апа Каләмгөлне Мөнирәнең гаиләсен таркаткан өчен яратмый иде. Ни генә булмасын, авыл халкы өчен яңа мөдирнең кыланмышлары сәер дә, кызык та тоелган. Клуб янына элеп куйган беренче игъланы да такмаклап язылган булган аның. Шимбә көнне концерт була, гафил булып калмагыз, җыелып килсен өлкәнегез, һәммә бала чагагыз. Мәдинә Маликова. Фидая. Концерт дигәнен урып җыюга килгән студентлар, өлкән класс укучылары белән бергә 2-3 көн эчендә оештырып та өлгергән бу. Егетләр, кызлар магнитофон уйнаганга җырлаганда итеп авызын ачып боргалана, балачага чүпрәктән кагаздан аллы-гөлле киенеп бетерелә ди. Ләкин иң шаккаттырганы Каләмгөлнең шигәнчә биюе булган. Иратның күзе лампочка булган иде инде, арак эчеп исерүләре бер якта торсын, диде Наилә апа. Башкалар ничектер? Ә менә Гыйззетдин шул исерүдән айный алмаган күрәсең. Клуб зур хуҗалык. Анда кирәк-яракның исәбе-хисабы юк. Гыйззетдиннең исә кулы оста. Килергә, ярдәм итешергә форсаты чыгып кына тора. Авыл кешесе аның ишене тиз күрә. Клубның яңа мөдире Гыйззетдинне сихерләгән, сөйдергеч ишергән кебек сүзләр йөри башлый. Дөрес, бераздан Каләмгөл гайбәттән куркып Гыйззетдинне читтәрәк тотарга тырыша. Тегене моны төзәтергә кирәк булганда башка берәүне чакырып тора. Авыл хатыннарына булса да ярамый. Гыйззетдиннең канын кыздыру өчен юри шулай кылана, диләр. Сихерләп сөйдерә дә, читкә тибәреп көйдерә. Шыннан да янган кигән Гыйззетдин. 2-3 ай эчендә ябыгып киткән, төс ташлаган имеш. Тәмам акылын җуйган бу, нишләгәнен үзе белми башлаган. Бер көнне кичкә таба хатыннар кое янында сөйләшеп тора икән. Ул чакта авылда колонкалар юк, суны кыйыдан алалар иде әле. Араларында Каләмгөл дә булган буларның. Урамнан Гыйззетдин үзеп бара икән, туктап эчәргә су сораган. Шунда бер төртмә теллесе шаяртасы иткән. Хәзерге ирләр кыйыдан суны үзләре тартып алмый. Хатыннар чыгарганны гына чөмерә, ди икән. Яратам да яратам, синең өчен җаным фида дигән булалар тагын. Менә мәсәлән, Каләмгөл берәрсенә шушы кыйының суын төбенә үзең төшеп алып мен дисә, берсе дә төшми. Билләһи дип әйтәм, төшми. Хатыннар шаркылдап көләргә тотынган. Ни уйлагандыр Гыйззетдин, әллә уйлап та өлгермәгәнме? Кызулыгы белән ни кылганын үзе дә аңлап җиткермәгәндер мөгаен. Сиртмә бавына тотынган да, кыйыга сикергән бу. Сизми дә калганнар. Ах иткәннәр, ух иткәннәр. Көчкә тартып чыгарганнар моны. Аның әллә ни куркынышы да булмагандыр да. Әмма даны ни тора? Кайсыдыр суны пычраттың юнсез дип сыртына көянтә белән тамызган. Таштимырова бу хакта ишетүгә районнан милиция чакырган. Гыйззетдинне хулиганлыгы өчен 15 тәүлеккә утыртып куйганнар. Янгын сүндерүчеләр килеп,
кыйының суын тазартканнар. Башка берәү булса, мондый гына шуклыгы өчен 15 көн ябып тотмаслар иде билгеле. Ә Гыйзетдингә оста куллы булуы аркасында җәзаның катысы бирелгән. Ул булай килеп чыккан. Милиция аны исерекме аекмы икәнен ачыклау өчен район хастаханәсенә алып барган. Ә анда Гыйзетдинне беләләр. Хастаханәдә эшлисе эшләр һәр вакыттагыча күп, акча исә юк икән. Ә 15 көнгә ябылганнарны бушлай эшләтәләр бит инде. Баш табиб милиция начальнигына: "Сез бу кешене озаграк ябып тотыгыз әле, көндез эшкә безгә алып килерсез" дигән. Табиб сүзен кем тыңламый инде? Ул көннәрне хастахана пешекчеләре Гыйзетдингә дигән ашны аерым пешерде дип сөйләделәр соңыннан. Ә Гыйзетдиннең хатыны фельдшер Мөнирә анда гел барып тора бит. Кыскасы, гайбәт авылда гына түгел, бөтен районга таралган. Һәм гөл кебек гаилә өстенә кырау булып төшкән. Йорт эчендә ниләр булгандыр, алар чүпне читкә чыгара торганнардан түгел. Әмма шуннан соң озак та үтми, Мөнирә кызын алып башка авылга эшләргә китеп барган. Гыйзетдин өендә ялгызы турып калган. Алайда каләмгөл аны шактый озак ялындырган дип сөйлиләр. Алар берничә ай узгач кына кавышканнар. Гайбәте тынар, күрше-күлән белән мөнәсәбәтләр дә көйләнер иде мөгаен. Әгәр дә Мөнирә 1 елдан кире әйләнеп кайтмаган булса. Дөрес, җае да туры килгән үзе. Мөнирә урынында эшләгән фельдшер кыз кияүгә чыгып, авылдан китеп барган. Фатиры ние белән яңа медпунктта салып куйганнар икән. Эш урыны да, торак та бушаган. Кер дә утыр. Күнеккән урыныңда рәхәтләнеп эшлә генә. Алайда Мөнирәгә бер киткәч кире кайтмау яхшырак булмас иде микән? Фидая җыелышта Мөнирәнең ничек сагышланып утырганын күз алдына китерде. Ир бирмәк, җан бирмәк диләр. Башка берәү булса, йөрәгендә нәфрәт уты гына янар иде дә. Уйчалу теләге генә кайнар иде. Ә Мөнирәнең йөзендә үчлек тә, хөсетлек тә юк. Фәкать сызлану һәм сагыш кына кире төсле. Яратуы сүнмәгән, сүрелмәгән. Ә бәлки, көчәйгәндер генә күрәсең. Күп кешегә бу гаҗәп тыелса да, Фидая Мөнирәнең хисләрен аңлый иде шикелле. 19-нчы бүлек. Әйе, һәрбер йөрәк үзенчә ярата. Сөйгәне белән үзенчә кавыша. Сөю белән кавышу гел бергә генә килеп тә тормый. Мисалга, Давытны Фазиләгә кайнар мәхәббәт бәйләде дип әйтеп булыр иде микән? Ни генә дисәң дә, Давыт аны үзенә каратыр өчен авыл хатыннары күз алдында кыйга сикермәс иде. Һич юк. Алайда бу ир турында хатыны белән санашмый, гаиләсен кайгыртмый дип әйтү дөрес булмас иде. Баллы булында булып узган җыелыштан соң УАЗиге белән караңгы юлдан лесхозга кайтканда, ул җайга салынган яшәеш тәртибенең үзгәрәчәге турында, хатыны хакында уйлады. Председатель булып сайлангач, кайда нинди йортта яшәячәкләре турында алдан ныклап уйланмаган икән. Бөтенесе бигрәк кинәт килеп чыкты да, капыл гына хәл ителеп куйды шул.
Фазилә кеше өстендә яшәргә риза булырмы? Ай-һай. Яңа йорт кайчан төзелер бит әле? Инде йөреп эшлим дисәң, көннең көнендә иртәнге сәгать 5-кә 50 чакрымнан килеп йөрүләре җиңел булмас. Димәк, алда аерым-суырым яшәү тора дигән сүз. Аның күпмегә сузылачагын да ачык кына әйтеп булмый. Хатынны юмаларга, ничек тә көйләргә кирәк булачак. Яңа урында шундый зур эшкә тотынганда, өйдә җан җылысын киметү һич тә ярамас. Аннары тагын шунысы. Фазиләнең эш урыны да абруйлы. Лесхозның экономисты ул. Баллы булында да аңа шундый җайлы эш табып булыр микән? Моңарчы Давыт хатынын үз җаена бора белә иде белүен. Ир баш булса да хатын муен дигәнне алга куеп, ул кушкан тарафка гына карап яшәү егет эше түгел дип саный иде ул. Чын егетнең горур башы хатын кыз алдында 8 март көнне кулын үпкәндә генә иелә. Тормыш иткәндә ул калкып торырга тиеш. Бу шулай булсын өчен гомер юлдашың булачак кызны танышкан көннән үз ягыңа борырга кирәк иде. Давыт нәкъ менә шулай итте дә. Фазиләне ул студент яшьләрнең бию кичәсендә бер күрүдә ошатты. Дөрес, ул ялгыз түгел. Таза гәүдәле, түгәрәк йөзле, үз-үзеннән бик канәгать кыяфәтле бер егет белән иде. Давыт аларның парлашып биегәнен шактый вакыт читтән генә күзәтеп торды. Адымнарыннан, кыланмышларыннан кызның парына бик үк йылышмыйча, башын артка ташлап, читкә карап биюеннән, күзгә бик ташланмый, әмма күңел сизенә торган ваклыклардан ул бу парның бер-берсенә бик үк бирегеп җитмәгәнен аңлап алды. Араларына җил үткәреп булыр кебек иде. Һәм Давыт тәкәбер егетнең залдан чыгып киткән вакытын туры китереп, кызга таба юнәлде. Озын буйлы, нечкә сынлы, кара чәчен баш артына бик килешле итеп төйнәп куйган кыз бу минутта язмышын хәл итәчәк егетнең якынлашканын белми, шуңа күрә эче пошкан кыяфәт белән читкә карап тора иде. Әгәр теге таза егет күңеленә якын булса, ул башка берәү белән биергә чыкмаячак иде билгеле. Әмма Давытның сизенүе дөрес икән. Кыз аны кире какмады. Тыйынкы гына көлемсерәп, җиңел кулын иң башына салды. Алар беренче хәрәкәтләреннән үк адымнарының бик тәңгәл килгәнен тоеп алдылар. Вальс көенә җиңел генә зал тирәли бетерелеп киттеләр. Музыка тәмамланганда, теге егет кире кереп урынына баскан иде. Әмма Давыт кызны аның янына озатып куймады. Озын салкынча бармакларын кайнар учына кысып, янында тотып калды. Алар тагын берничә тапкыр биеделәр. Ахырга таба кыз: "Миңа китәргә вакыт" диде. "Бергә китәбез. Минем озатучым бар." "Бар әлбәттә", диде Давыт. Мин озатып куям сине." Менә шулай. Беренче күрүдә үк үз сүзен үткәрде Давыт. Һәм дөрес эшләде. Тормышның төп мәсьәләләрен үзе хәл кыла. Хаталанса, үкенүнең ачы шулпасын үзе генә чөмерә. Хатын сүзен тыңлап кына хур булдым дигәнне кешегә сөйләү түгел, үз башына да китерми ул. Искәндәров аны чакырып алып, үзәк колхозына җитәкче булырга тәкъдим иткәч тә, иң элек үз акылын җигеп, ныклап уйларга кирәклеген яхшы аңлады Давыт. Абзый, 2 көннән Казанга барырга кирәк дигәч кенә, күзләрен хәйләкәр кысып, "Хатын ничек карар бит әле? Аның белән киңәшмәгән", дип куйды. "Әллә кая китә алмас, энә кайда, җеп шунда", диде Искәндәров. "Бер хатыныңа гына баш була аласыңдыр. Колхозда йөзләгәненә үз сүзеңне үткәрергә кирәк булачак әле." Үз хатының читләрнең йөзеннән уздыра ул. Ләкин Искәндәровны алдый алмассың. Ул Давытны үтәли күрә иде. Хәлбуки Давытның шаяруга сабышып әйткән сүзләрендә бөтенләй үк дөреслеклек юк түгел иде. Фазилә бердә җибеп төшкәннәрдән түгел. Айт дигәнгә тайт дип кенә тормый. Давыт кайтып, уратып нитеп тормыйча, гадәтенчә турыдан-туры баллы болынга эшкә бару турында сүз кузгаткач,
Фазиләнең кашы күзе җимерелде. Ул тавышын нык кына күтәреп, ризасызлыгын белдерде. Бу ниткән санашмау? Төбең тамырың белән куптарылып күчеп китүне шулай капыл гына хәл итәләр димени? Мондый чиракта район җитәкчеләре Фазиләне дә чакырып алып, әйбәтләп сөйләшсәләр артык булмас иде. Давыт аны бүлдермәде, пар казанының бушаганын көтте. Хатыны әйтәсен әйтеп бетереп, тын алырга туктагач, тыныч кына. Алдан кайгырмый әле, диде. Казанга барып, ондагыларга күренәсе бар. Бәлки яратмаслар, кире бурып җибәрерләр. Аларны белеп булмый. Монысы тагын Фазиләгә ошамады. Аларга кем кирәк тагын? Диде кызып. Колхоз җитәкчеләре булып та мөгезле кешеләр эшләми. Ул Таштимеровны ташка үлчим. Район җитәкчеләре арасында да сиңа җиткәне сирәк. Фазиләнең ышануынча, Давыт бер вакыт һич шиксез Искәндәров урынына менеп утырачак иде. Тик анда күтәрелер өчен нишләп әле баллы болыннан урап йөрергә? Туп-туры Суташның үзенә барып, берәр югары урынга урнашып булмыймыни? Хатын сукранудан туктамады. Ә үзе ирен дәрәҗәле урынга әзерләп озатуның хәстәрен күрә башлады. Олы начальниклар янында авыл гыйбаты булып күренмәсен, үзләреннән кәттә булсын. Фазилә бу якны бик кайгырта. Лесхозга олы кунаклар килгәндәме, үзе берәр кая баргандамы, киеп чыгып китәргә ире өчен һәммәсе әзер. Ак күлмәк, кара костюм, ялтырап торган ботинкалар, чиста юкбашлар, затлы одеколон, аппак кулъяулык, барысы да һәр вакыт тәртиптә. Мондый хатын олы бер хәзинә. Андый байлык миллионерларның да күбесендә юк. Чөнки миллионер булуның рәхәте кесәнең калын булуыннан бигрәк, тормышның ваклыкларыннан азат булу дигән сүз ул. Ә Давыт ваклыклардан өстен, тәрбияле караулы, урманда яшәсә дә йөреп тора, дөнья хәлләрен белеп тора. Мәскәүдә дә булгалый, ялтыравык журналларны да актаргалый. Затлы әйберләрнең кыйммәтен, кадерен аңлый. Бүгенге көндә нинди сәгатьләрнең, радио алгычларның модада икәнлеген яхшы белә. Дөрес, галстук каптырмасы, запонкалар мәсьәләсендә чит ил байларыннан уздырып булмас. Әмма пөхтәлек дигәндә калышмаска тырыша. Һәм бу мәсьәләдә Фазилә аңа теләктәш иде. Казанга баргандагысын әйткәндә юк, баллы болынга җыелышка затканда да Фазилә аның бөтен кыяфәтен энә күзеннән үткәрде. Авыл халкының күзе үткен, тырнак астыннан кирезләргә генә куш син аларга, диде. Җыелыш алдыннан сәхнә артында чәчләрне төзәткәләп, пинжак итәкләрен тарткалап торганда, Искәндәров та Давытка баштан аяк сынап карады. Аннары канәгать елмаеп, янәшәдә басып торган берничә авыл кешесенә борылды. Егетнең шәбен алып килдем мин сезгә. Шулай бит, диде. Татарлар менә шушындый алар дип, дөньяның теләсә кайсы җирендә бастырып күрсәтеп була. Кадерен белегез. Алга таба колхозыгыз да башкаларга үрнәк булсын. Аның бу сүзләрен исенә төшереп, Давыт үз алдына елмаеп куйды. Тәмам күргәзмәс бап ясады миннән дип уйлады. Фазиләгә әйтергә кирәк әле, күңеле булсын. Кайтып кергәч, ул сүзне шул шаярудан башлады. Иртән сәгать 6-да баллы болынга килеп җиткән Давыт аппак күлмәк, бер җыерчыксыз кара костюм кигән, йөзе кыяфәте әле генә санаторийдан кайткандай ялтырап тора иде. Әле беренче тапкыр булганга Нәрәтне Әхсән Вәлишин бирде. Давыт аның белән янәшә өстәл артына утырып, үзенә кирәкне калын куен дәфтәренә язгалап барды. Колхоз башка хуҗалыклар кебек үк муеннан бурычта икән. Дөрес, анысы барлык хуҗалыклар өчен хас нәрсә. Чөнки хөкүмәткә тапшырган икмәк һәм тапшырылачак чөгендерләр өчен исәп-хисап ел ахырында ясалачак. Ә хәзергә сөт, ит өчен түләнергә тиешле акчаларга гына исәп тотарга кала. Бүген дә ит комбинатына 2 машина белән
дуңгызлар узатырга булдылар. Иң ахырдан ишекне кайырып ачып, таза бәдәнле, кызыл чырайлы бер кеше килеп керде. Сәлам бирде дә, чакырганны да көтмичә, иркенләп урындыкка утырды. Яңа хуҗаның колагына баштан ук киртләп куясы бик кирәкле бер мәсьәлә бар бит әле бездә, диде ул карлыккан тавыш белән. Аны җыелышта да сөйләмәделәр. Әхсән, син дә онытып утырасыңдыр мөгаен. Бездән эш кенә таләп итәләр. Атыңны ничек җигәсең дип сораган кеше дә юк. Скотник бу безнең. Ишмуллин Фаяз, диде Вәлишин Давудка. Скотникларга ат җигәр өчен дә ярдәм кирәкмени? Дип сорады Давуд. Збруясын каян алырга? Складта ни камыт, ни ыңгырчак, ни дуга юк. Аның ише нәрсә дефицит бит ул, дип чырайын сытты Вәлишин. Табып кара син аларны. Заводлар ясап чыгара торган әйбер түгел. Моңарчы һәр тапканны иң элек сиңа биреп бардык лабаса. Башка авыллардан айырмалы буларак, биредәге халык ат җанлы булып чыкты. Аннары аиләгә чәй эчәргә киттеләр. Табын тирәсендә бөтерелеп йөргән хуҗабикәнең теле дә тик тормады. Сүз арасында ул яңа хуҗаның кыяфәтен мактап алды. Хатының бик әйбәттер мөгаен, сиңа кер кундырмый икән. Авыл халкы андыйны бик тикшерә бит ул. Ул яктан Нисаны яратып бетермәделәр. Гомуми эш өчен янды, киде, үземне карым тәрбиялим димәде. Казанга фәлән барасы булса, авыл сәвите председателе Нәзифә үз күлмәген биреп тора иде. Матур киенүне азгынлыкка санады Нисабыз. Авыр туфрагы җиңел булсын. Үлгәнме әллә дип куркып китте Давуд. Тәне исән дә бит. Тәне исән дә бит. Абруе үлде шул инде, диде Наилә авыр сулап. Безгә шул гыйбрәт итеп сөйләргә генә калды. Шулай итеп, яңа хуҗаның салпы ягына салам кыстырылды. Искесенең җитешмәгән яклары искә алынды. Әмма табыннан кузгалгач, Наилә Давудны тагын бер тапкыр күздән кичерде дә, алдыннан иске кажанка алып керде. Сыярсың микән инде син моңа, диде бер кажанкага, бер Давудка карап. Минне Вафа мәрхүмдә гәүдәле кеше иде гәүдәлесен. Җилкәсе синеке чама. Кыскарак булса инде. Мә, киеп каралы. Давудның аптыраганын күреп. Басулар, фермалар буйлап бу матур киемең белән йөри алмассың бит инде, диде. Кичкә әле танага калмас. Эшләпәңне дә монда калдырып тор. Берәр картуз табарбыз. Минне Вафадан калган бардыр әле. Давуд Минне Вафаның искеләрен киюдән көчкә котылды. Алай да олы резин итекләрне машинага куярга рөхсәт итте. Чөнки күп җирдә ялтыравык ботинка белән аяк басып булмаячагын Вәлишин дә кисәтеп тора. Үзе дә белә иде. Шуннан да ферма янына барып туктагач, машинадан төшкәнче ботинкаларны салып, итекләрне кияргә туры килде. Саз тездән иде. Тигезле-тигезсез акшарланган озын корылма янына якынлашуга, аларны сыер савучылар, тирлек караучылар уратып алды. Авточиргечләр ватылган, төзәтергә запчастлар юк, тиресне кул белән чыгаралар икән. Склад ишеге төбенә онлы капчыклар өелгән иде. Булар ник монда ята? Һәр савучыга тиешлесен үлчәп чыгарып куйдык, диде ферма мөдире Хәбир. Моннан үзләр алып китәләр. Күтәреп ташыйлармы әллә? Күтәрми ташып булмый бит инде. Нишләп скотниклар от белән генә таратмый? Сыртлары кәҗүн нимәллә? Он бит ул кул тигән саен кими, үзләренә дигәнне үзләре аласы килә, дип аңлатты Вәлишин. Абзарларның ишен карап чыккач, күңел тагын да төште. Ишеге өстенә савымны арттыруга ирешик дигән лозунг иленгән терлекчеләр йортына җыелып сөйләшеп алдылар. Сыер савучыларның барысы да 50дән узган, таушалган кыяфәтле, калын бәдәнле, моңсу карашлапалар икән. Хәлләрегез ничек дип сораганга зарланып түгел, ничектер җанланышып җавап бирделәр. Хәзер эш җиңеләйде инде, диештеләр. Элек кул белән сава идек, соны киянтә чиләк белән ташый идек. Гүя ки яңа җитәкче каршында
үзләрен ни өчендер гаепле саныйлар. Ферманың җитешмәгән җирләре өчен аннан гафу сорыйлар иде. Аларның күндәмлеге, сабырлыгы күңелдә ризасызлык тудырды. Давыт үз-үзен шушы апалар күзе белән күргәндәй булды. Чисталыгы, пөхтәлеге бу мөхиткә ятышмаганын тойды. Сораша торгач, фермада ничә баш сыер, ничә тана барлыгын төгәл генә белмәгәнлекләре ачыкланды. Ничек инде сез үзегез караган малларның баш санын белмисез, дип гаҗәпләнеп сорады Давыт. Көн сайын үзгәреп тора бит ул. Кайсын бозаулагач, группадан группага күчерәләр, кайсын иткә озаталар. Бу җавапта салкын битарафлык ярылып ята иде. Бүген ничек булса, шул кадәрсен санап куярга кирәк булыр. Ревкомиссиягә кушыкмысың әллә, диде аптырап Давыт. Һәм куен дәфтәрен чыгарып, бүген үк терлекләрнең төгәл исәбен алырга дип язып та куйды. Аннары Вәлишин белән бергә басуларны карарга киттеләр. Хуҗалыкның җирләре иркен, тигез, офыкка кадәр җәйрәп ята. Инди байлык, хәзинә. Биләп ал шушы сахраларны. Хуҗа бул, бай, рәхәт яшә. Ләкин Давыт яхшы белә. Бу җирләр кәгазьдә генә Үзәк колхозының биләмәләре дип язылган. Асылда авыл кешеләре дә, үзара сөйләшкәндә хуҗа дип аталып йөртелә торган җитәкче дә бу җирләрнең чын хуҗасы түгел. Алар һәммәсе фәкать тир түгүчеләр, бил бөгеп эшләүчеләр генә. Ни эшләргә кирәген аларга өстән күрсәтеп торалар. Теләсәләр кукуруз чәчтерәләр, теләсәләр рапс игәргә буйрык бирәләр. Җыелган уңышны элеваторга, шикәр заводына илтеп тапшырырга буйралар да, хакын үзләре куйганча түлиләр. Яки бурычыгыз күп иде дип, акчасын бөтенләй бирмиләр. Басу киңлекләре уртасында басып торган Давыт, иркен сулыш аласы урында, җилкәсенә ифрат зур авырлык төшкәнен тойды. Анда-санда күз күремен чикләп торган озын тар агачлыкларга карап, урманнарны күбрәк утыртасы иде дип уйлап куйды. Әмма бу эш белән ныгытып шөгыльләнергә аның вакыты да, көче дә җитмәячәк иде. Көн сүрән булса да өстән явып тормый. Халык шөгендер кырында мәшкилә иде. Комбайн актарып ташлаган җирдән шөгендерне җыеп, яфрагын кисеп иемнәргә ияләр. Пычрак авыр хезмәт. Ышык-кырые күренмәй. Шөгендерне аны җир каткач, кар төшкәч актарып алган чакларда була. Биредә дә күпчелек өлкән яшьтәге хатыннар иде. Аннары мехдворга керделәр. Механизаторларның, тракторларның искелеге, запчастлар кытлыгы турында зарын тыңладылар. Иң ахырда авыл читенә, инкүлеккә салынган 5 таш йорт янына сугылып чыктылар. Соңгы яңгырлардан соң куерып күтәрелгән яшел чирәмлектәге бу ак йортлар читтән караганда яктырып, күңелгә ям биреп тора иде. Аларга илтә торган юлда җир өстеннән генә салынган булса да, изелмәгән, бозылмаган икән. Тик яннарына ук барып җитеп булмады, тирән, озын канау юлны кисте. Машинадан төшеп су тулы чокыр аркылы сикереп чыккач, кәеф кырыла башлады. Якындагы йортның ихатасын кыйма белән әйләндереп ала башлаган булганнар да, ярты юлда калдырып китеп барганнар. Кыйшайган баганалар гына тырпайып тора да, анда-санда күгәргән такталар аунап ята. Йортның эче тагында котсызрак булып чыкты. Җимерелгән мич, актарылган идән такталары, тутыккан торбалар. Аш бүлмәсенең ишеген такта түгелме дип белер өчендер инде пычак белән кайызлаганнар. Ишек фанердан гына кырыштырылган икән, эченнән идәнгә пычкы чүбе кыйылган. Эй, ясап та карыйлар инде бездәге әйберләрне. Тырнак белән чиртсәң таралырга тора. Яшь гаиләләр өчен салган идек тә, тормадылар, чыгып качтылар, диде Вәлишин. Балалары ширдән арынмады. Мөнир әйтә, өй дымлы булганга ди.
Шыннан да идәннең куптарылган төшеннән су күренеп тора иде. Су чыгасын, төзер алдыннан белмәгәннәрмени? Ни уйлаганнар? Дип сорады Давыт. Кем белә аларның ни уйлаганын? Казаннан да килеп тикшереп йөрделәр үзләре. Проектны да анда расладылар. Сез ни карадыгыз? Дип сорады Давыт, үзеннән шактый түбән Вәлишинга өстән карап. Мин ул чакта мәктәптә эшлидем бит әле. Аннары аны авыл кешесенә кем күрсәтеп торсын? Ул Давытның йөзендә ризасызлык галәмәтләре күреп, аңлатырга тиеш тапты. Сугарулы җирләр якын бит монда, диде. Шуны исәпкә алып бетермәгәннәрдер. Авылның бу ягында яшәүчеләр дә зарлана. Базга су төшә диләр. Андырларына камыш үсә башлаган. Югыйсә, генеральный план буенча бөтен авылны шушы якка күчереп утыртасылар иде. Кемнәр? Вәлишин югалып калды. Давытка мөлдерәп карады. Чыннан да кемнәр? Анысы билгесез. Тик кем генә булмасын, монда яшисе кешеләр түгел. Авыл халкының исә үз акылы, үз планы булган. Моннан ничәдер гасыр килеп утырган бабайлар йортларын калкурак урынга салганнар. Ул чакта күрәсең, читтән килеп генеральный планнар сызып бирүче булмагандыр. Давыт басу ягына борылып карады. Бу якта кайдан уза безнең зан? Әнә теге паласадан дип, еракта күгелҗемләнеп торган агачлыкка ымлады Вәлишин. Кайынлыкмы соң ул? Шайтан белсен, андагы агачлар кырып беткән инде. Басуларга агуны самолеттан чамасыз кыялар бит. Шуның зыяны тигән диләр. Төш турында айлап аларга әйләнеп кайтканда, Давытның кыяфәте шактый үзгәргән. Костюмы таушалган, чырае караңгыланган иде. Кичен идарәгә килгәч, бүлмәсенә кергәндә ярым караңгы коридорда тәмәке пыскытып торган 6-7 ир-ат арасыннан узарга туры килде. Борынга хәмер исе бәрелде. Колакка хуҗалар килә дә китә. Без генә һаман монда дигән сүзләр чалынды. Эшкә кергәч, иң беренче шул мәгълүм булды. Иртәнге нәрәт буенча ит комбинатына дуңгызлар узатканнар иде. Дуңгызлар узатканнар иде. Кабул итмәгәннәр. Ит комбинатының планы тулган икән. Чушкаларны машинада 150 чакрым сәяхәт кылдырып, кире алып кайтырга туры килгән. Һәр кайсы ким дигәндә кило ярым авырлыгын югалткан. Ярый әле үлмәгәннәр. Инде моның ачысын йотып та бетереп булмады. Гаделша карт килеп кереп, бик билдекле кыяфәт белән акыл сатып эшне пешерергә кереште. Быел җир иртә катырыр сыман тыела әле. Моннан 9-10 ел электә шулай булган иде. Сентябрьдә тотынды кыярга. Шул кыйган көйгә октябрь уртасында катырып та җибәрде. Балта белән ватып алдык чөгендерне. Балта белән. Аның сүзен телефон бүлдерде. Кара әле, диде авыл хуҗалыгы мөдире Сәләхов көр тавышы белән. Сез анда нишләп савымны киметтегез? Кичәгедән ярты килога ким дип сводка биргәнсез. Комиссия җибәрикме әллә? Туктагыз әле, баш күз алырга ирек бирегез, диде Давыт ачынып. Гаделша карт ферма малын санарга бухгалтериядан 3 кызны җибәргән булган икән. Алар килеп керде. Тоташ кына санап чыкканнар. Сыйырын тонасын айырып исәпли алмаганнар. Чөнки танымаганнар. Сез нәрсә? Сыйырны тонадан айырмыйсызмы әллә? Кызлар сулыш алудан да куркып аңа текәлделәр. Сыйыр ул бала тапкан хатын төсле була. Тона кызлар кебек. Давытның бу сүзләреннән кызларның күзе шар булды. Йөзләре кызарынып чыкты. Берсе яшьрәге йыламсыры юк башлады бугай. Буларга каты бәрелергә ярамый. Сылтау итеп, авылдан чыгып сызу ягын карарлар дип уйлап куйды Давыт. Һәм тавышын йомшарта төшеп. Алайса, үзегез генә булдыра алмасагыз, Гадел шабы ярдәм итәр, диде. Иртәгә аның белән бергә барырсыз. Ни гаҗәптер,
Башка бүтән җирдә гел дөреслекне юллый торган карт бу юлы кәҗәләнеп алды. Ник кирәк аларның санын белү, диде гаҗәпләнеп. Ниса махсус бүтенесен бергә булгатып тотарга куша иде. Алай-булай районнан берәрсе килеп санарга тотынса, очына чыгарлык булмасын дия иде. Бухгалтери кагазындагыдан 15-20гә артык сыйрың булмаса, савым планын ничек тутырмак кирәк? Ул иртәдә бу сүзнең очына чыгып булмады. Бүлдерделәр. Көн эчендә ниләр эшләгәнен барлап, йомыш белән килгәннәрне тыңлап бетергәч, алар Вәлишин белән тагын икәүдән-икәү калдылар. Таштимерова халыкны камчы белән ярып эшләтә дигән сүз йөри иде. Хакмы? Дип сорады Давыт. Мир теленә керсә, берне 5 итәләр инде, диде Вәлишин өнәмичә. Һәммәсе дә Гыйзетдин кебек булса, Ниса да сандугачтай сайрап торыр, теленнән бал кыйлыр иде. Эшлисе килми бит халыкның, күңел биреп тырышканы бармак белән генә санарлык. Хуҗа кеше дә бүтенесенең башыннан сыйпап кына тора алмый. Катрак бәрелгән чаклары да булгандыр. Үзе өчен тырышмады, бар булган көчен гомуми эшкә бирде. 40-ка ярылырдай чаклары булды. Рәхмәт әйтүче генә юк иде. Мин ничек чыдармын икән бу хикмәткә, дип уйлады Давыт. Юкка риза булдым бугай. Юкка. Монда председатель булырмын дигән уйның 2 ятып бер төшемә дә кергәне юк иде. Кем башына килгән дә, кем монда мине тәкъдим иткән дигән. Моңа төп сәбәпче Нурхановадыр дигән уй аның башына да килмәде. Мәдинә Маликова. Фидая. 20-нче бүлек. Яшь председательнең беренче эш көнендә Фидая баллы болынга бармады. Гәрчә, Үзәк колхозына шефлык итәргә беркетелгән җитәкче буларак, баруы бик табигый булыр иде. Авылны, халыкны яхшы белә, файдалы киңәш биреп куяр иде бәлки. Ләкин ул бармады. Чөнки чакыручы булмады. Гаяров аны кирәксенмәде. Бу уй ничектер күңелне тырна бузды. Ярый, текә ярдан буага белер-белмәс башы белән сикерә икән, үз эше. Аннан башка да мәшәкатем баштан ашканла дип уйлады Фидая. Һәм кармашка китеп барды. Аннан соң гына кайтты. Кайнана иркәне бакчадан кайтарып куйганда, Рамиләгә калдырып үзе китеп барган иде. Рәссам кыз мәктәпнең сәнгать түгәрәгенә йөрүче балалар яныннан кайткан, кәйфе бик күтәренке, сөйлисе сүзләре күп иде. Ләкин Фидаяның сүрән йөзенә карагач тыелды, сабыр итәргә булды. Табын янында Рамилә сәнгать түгәрәгендәге кайсы бер балаларның шактый ук сәләтле булуы, һәр сүзне авыз ачып, бер катлы ихласлык белән рухланып тыңлаулары, чын рәссам сызган һәр сызыктан даһилык эзләүләре турында сөйләде. Ләкин Фидая үз гамыннан арына алмады. «Минем эш бик авыр бара бит әле», — диде. «Котельныйны көч хәл эшләтеп җибәрдек.
Жылыны бирә башладылар. Аны сәйбәт булды булуын. Бинасын кузгата алмыйм. Төзү материаллары да, эшче көчләр дә юк. Аның баш врачы үз эшенә генә оста. Төзелеш ягына килгәндә уңган кеше булып чыкмады. Мин тапсам була, мин тапмасам юк. Гел минем авызга гына карап тора. Миңа да шулай тыелган иде шул, дип, аның сүзен җипләп алды Рамилә. Сезнең авызга гына карап тора. Читтән караганда бу бик сизелә. Хатыны да сезне күздән ычкындырмаска тырыша кебек. Фидаяның йөзе алланып чыкты. Җитәкче килгәч, аның янында булмыйча, бүлмәләрендә качып утырмаслар инде. Берсе баш врач, икенчесе өлкән медсестра бит аларның. Рамилә гаепле кешедәй башын иде. Бәлки, миңа гына шулай тыйыладыр. Мин дә бит ялгыз хатын. Ир күргән, ирсез калган. Хатыннарның күбесе безгә шикләнеп карый. Бәлки сезгә алай түгелдер. Ә мин бик сизәм. Берәрсенең ире янында 5 кенә минут басып торсаң да көнләшә башлыйлар. Ирсез хатыннарның маңгайына бозык хатын дигән мөһер сугып куйганнармыни. Эш урынында да гел шуны гына уйлап торып булмый инде, диде Фидая әрнеп. Күренеп тора, Рамиләнең әйткәннәре аның өчен һич тә яңалык түгел. Үзенең дә андый карашларны сизгәне бар иде инде. Без уйламыйбыз да бит. Бүтәннәрнең уен үзебез теләгән якка борып куя алмыйбыз. Үз башлары, үз йөрәкләре үзләрендә аларның. Сез үзегез моңа бөтенләй игътибар итмисез кебек күренде миңа. Ләкин белеп тору зыян итмәс. Әйтмәм дигән идем дә, ничектер телдән ычкынды. Бәлки мин бөтенләй хаксызмындыр. Авырткан җирегезгә тигән булсам, кичерегез. Иркә, кызым, сиңа йокларга вакыт, диде Фидая урыныннан кузгалып. Ул кызын кече бүлмәгә кертеп яткырган арада Рамилә өстәлне җыештырып куйды да залга керде. Фидая диванны җәеп, урынын әзерләгән, мендәрен кабарткалап азаплана иде. Аннары утырды да торшерны кабызды. Өске утны сүндер әле, диде. Утыр монда. Өзелгән сүзне дәвам итеп. Бер нишләр хәл юк. Түзәрләр, диде. Аларга мәшәкать дип тә, читен дип тә торып булмый. Барырга туры килә. Миңа җиңел дип уйлыйлар микән әллә? Анда барган сайын йөрәгем генә таланып кайта. Бөтен язмышым шунда җимерелде. Өметләрем шунда өзелде бит минем. Шактый вакытка тынлык урнашты. Шкаф киштәсендәге түгәрәк сәгатьнең текелдәве генә ишетелеп торды. Рамилә сорау бирмәде, ашыктырмады, көтте. Ниһаять Фидая тынычланыбрак киткәндәй булып сөйләвен дәвам итте. Аңарчы олы кайгы күргәнем юк иде шул минем, диде. Шыныкмаган йөрәккә хәсрәтнең иң авыры, үкенечлесе кинәт килде. Аңа хәтле мин түтәлдәге гөл кебек яшәгәнмен. Антуан де Сент-Экзюпериның роза чәчәге төсле. Минем дә шулай кайгыртучым, көйләп торучым, үстерүчем, үсендерүчем бар иде. Хәзер генә аңлый башладым. Асылда мин ул теләгәнчә яшәгәнмен. Ул теләгәнчә үзгәргәнмен икән. Оста бакчачы да агачларны, гөлләрне шулай үзе теләгәнчә үзгәртә бит. Әмма моннан аларга зыян килми. Һич юк. Киресенчә алар тагын да гөрләп үсеп китәләр. Тагын да балкып чәчәк аталар һәм мулрак җимеш бирәләр. Ул булмаса, мин бүтәнчәрәк, булдыксызрак, игелексезрәк булып калыр идем. Күпмедер вакыт бергә яшәгәннән соң, моның шулай икәнлеген аңлый башлаган идем инде. Бер вакыт хәтта син миңа ничек курыкмыйча өйләндең дип үзеннән дә сорадым. Нәрсәдән куркасы икәнен әйтмәдем. Ул булай да аңлады. Ә мин синең яхшы буласыңа ышандым дип башымнан сыйпады.
Теге чакта минем хакта тәкәббер ул дигән егетләргә кеше үзгәрми тормый. Ул да үзгәрер диюе шул хакта булган икән. 7 ел бергә яшәгәнебез хәзер бер тын, бер сулыш кына булып тоела. Укуны тәмамлаганнан соң Баллыбылын мәктәбенә кайтып 2 ел эшләгәч, директорыбызны райкомга эшкә алдылар да, ул үз урынына мине тәкъдим итте. Бик актив идем, шуңадыр инде. Мин икеләнеп калдым. Мәхсүм әйтте, 2 дә уйлап торма. Алын син бу эшкә диде. Үз иремә начальник булыйммыни инде дидем мин. Сиңа читен булмасмы соң? Баш булырга яратасың бит син, диде көлеп. Дөрес, ир баш, хатын муен дигәннәр дә бит. Без киресен кыланып карыйк әйдә. Син баш бул, мин булырмын муен. Кызык булсын. Хәзер менә искә төшерәм дә, шуны аңлыйм. Башы да, муены да ул булган. Мин аяк-кул, авыз гына булганмын. Мин башкаларның эшен оештырам, кирәк-ярак артыннан чабам. Җыелышларда сикереп торып акыллы сүзләр сөйлим. Нык куллы, акыллы җитәкче итеп тоям үземне. Баксаң, ул ныклык, зирәклек минем үземнән дә бигрәк арка терәгем булган иремнән килгән икән. Аның белән киңәшмичә кыл да кыймылдатмый идем шул. Фидая тагын тынып, моңсу уйларына чумып утырды. Хәзер менә ул булмагач абынам да сөртенәм. Гел кирәкмәгән кешеләргә барып сүз кушам. Яннарымда ул булса, бу рәвешле бәргәләнер идем менә. Бит кайчакларда аның миңа сөеп, сокланып каравы, гел киңәш биреп торуы туйдыра да иде шикелле. Кадерен белеп җиткермәгәнмен шул. Дөньяда бөтен ир-хатыннар шулай яши дип уйлаганмын. Бер җәйне аңа Казан санаториена путевка биргәннәр иде. Минем эшнең кызу чагы, мәктәп ремонт артыннан чабасы, ялгызы барырга үзем үгетләдем. 2-3 көн үтүгә телеграммасы килеп төште аннан. Иртәгә үк килеп җит, югыйсә ташлап кайтам дигән. Ашу килде килүен. Алай да беләм. Үзем барып киләмәсәм кайтып төшәчәк. Ашказаны борчый иде аның. Дәваланырга кирәк иде. Барып керсәм, авызын ерып тора. Ни булды дим? Син булмагач дәваларның шифасы тими. Чөнки монда миңа сагыну шире ябышты диде дә, күтәреп алып әйләндерергә тотынды. Аңа ничек ачуланасың инде? Путевка сатып алдым да калдым аның янында. Ялга килгән хатыннар ирен караулларга килгән. Уҗымга чыгар дип курка дип артыбыздан гайбәт сөйләп йөрделәр. Сөеп-сөелеп, матур итеп яшәп калырга, бәхетле булырга ашыккан икән ул. Гомере кыска булырын алдан сиздем икән әллә. Мин исә мәңге янымда ул булыр дип ышанган идем. Юләр, ул бит мине алдан ук кисәтеп куйган булган. Аңламаганмын гына. Фидая урыныннан торып, шкафтагы альбомыннан бер фоторәсемне куптарып алды да, артын әйләндереп Рамиләгә сузды. Анда өлкән класс отличнигының язуы кебегрәк авыш, пөхтә хәрефләр белән шигырь язылган иде. Урал суы бигрәк матур, бырма, Урал тауларыннан чыга ул. Авырлыклар килсә, түзәрлек бул. Мәңгелеккә бирәм сиңа кул. Авырлыклар килсә, түзәрлек бул дигән бит, диде Фидая. Кайчак миңа хатыннар ирләреннән зарланып килә. Мин аларга акыл өйрәтәм. Бергә чакларның кадерен белегез. Парыгызга рәхәт күрсәтеп,
Үзегез дә тормышның тәмен белеп яшәгез дим. Күзләреннән күреп торам. Күбесе аңламый, вак-төяк белән башын бутый. Үз сүзен өскә чыгаруны гына кайгырта. Аларга карыйм да, үткәннәрем искә төшә. Үзем дә шундый түгел идеммени. Мин күп төннәремне аның янында түгел, башка бүлмәдә үткәрдем. Кызымны үзем белән йокларга өйрәттем. Әйремә бәгремә врачлар бергә йокларга киңәш итми дия идем. Кайсы ахмагы журналда язып чыккан да, мин ничек шул сафсатаны эләктереп алган диген. Бер төнне ничектер сискәнеп уянып китеп, аерым үткәргән төннәрем өчен үкенмәм микән дип уйлап куйдым. Тик урынымнан кузгалырга ирендем. Хәзер менә үкенепләр туймыйм. Кайтарып алып кына булмый. Хәзерге акылларым булса, беләгеннән башымны кузгатмас идем. Аның кайнар иңенә сыенып, хуш исле сулышына куеныр идем. Бер гамем калмас иде. Соңгы төнемдә дә мин аннан аерым яткан идем. Кинәт нәрсәдәндер сискәнеп уянып киттем. Шактый вакыт сагаеп тыңлап яттым. Кап-караңгы, тып-тын иде. Кабыргаларыма бәргәләнеп, йөрәгем типкәне генә ишетелә. Күпме вакыт узгандыр, тагын йокым сырый башлаган идем. Күрше бүлмәдән сәер, нечкә аваз колагыма килеп иреште. Бәрелгән туп кебек бусага аша атылдым. Өстәл лампасының төймәсен кармаланып таптым. Ут кабынгач, сәгатькә күз төшереп алдым. Төнге 2 иде. Шуннан бирле мин нәкъ төнге 2дә сискәнеп уянам да, йоклый алмый уйланып ятам. Ул бөгәрләнеп ята. Йомарлап тоткан җәймәнең башы канга чыланган иде. Маңгаен тотып карасам, манматир. Безне уятмаска тырышып, шактый озак азапланып яткан иде күрәсең. Шәһәрдә булса телефоннан скорый гына чакыртыр идең дә бит. Ә монда төн уртасында машинасын табуда мең бәлә. Майның 13 числосы яңгырлы чак иде. Авылыбызның урамын саз йөреп әллә ничә урадым мин ул төнне. Ярый фельдшербыз бик әйбәт. Ярый әле аның элекке ире йөгереп барып әйтүгә машинасын кузгатты. Анда-монда чапканга бөтен тәнем кызышкан иде. Әллә шуңа микән иремә йөк башлар кигезгәндә аяклары боздай салкын булып тоелды. Йөрәгем жу итте. Ничә ел бергә яшәп, мин аның аякларын сыйпамаганмын. Иркәләмәгәнмен икән. Беренче тапкыр назлавым соңгысы булды. Исән чагында. Сикәлтәле юллар буйлап машинада барганда, аны исән килеш кычагыма алуым да соңгы тапкыр булган. Анысын аңлый башлаган кебек идем инде. Йөрәккә кара сагыш килеп ябышкан иде. Шом басты минем күңелне. Шом. Әгәр шунда алдан ук өметсезлеккә бирелмәсәм, тереләчәгенә иманым камил булса, ул бәлки исән дә калган булыр иде. Чын сөю, өмет, ышаныч, мөгъҗизалар ясыйдылар бит. Һәм мин кара кайгыларга сабыштым. Өметем сүнгәннән сүнә барды. Алдан ук Газраилгә бирдем мин аны. Шунысы өчен үземне гафу итә алмыйм. Рамилә бүлдерми түзә алмады. Хасталарны йөрәк хисләре белән генә дәвалап булмый шул, дип көрсенеп куйды. Минем тойгыларыма Билалның осталыгы да кушылырга тиеш иде бит югыйсә. Иртәнге якта аның операция бүлмәсеннән нинди йөз белән чыкканын күреп, мин барысын да аңладым. Шунда мине әйтеп бетермәслек гаҗизлек биләп алды. Бүлмәгә йөгереп кирдем дә, кочаклап алдым бәгыркәемне. Күзен ачмады. Бөтен гәүдәсен сыйпадым. Аякларын тотып карадым. Алар җылы иде.
Миңа ул исәндер кебек тоелды. Йөгереп чыктым да Билал каршына барып бастым. Нишләттең син аны, дидем. Наркоздан айнып җитмәдем әллә. Монда ничек килеп кергән булса шул хәленә кайтар. Алып китим. Районга илтим. Тагын ниләр кычкырганмындыр, хәтерләмим. Артык ярсыган идем. Йыладым, каргадым. Үз башыңа килсен, дидем. Ник кармашка алып килгәнемә үкенгәнемне белсәң син. Район үзәгенә илтеп салган булсам, коткарган булырлар иде дигән уй килде башка. Әгәр шунда арага Гөлфия килеп кермәгән булса, белмим, ни эшләгән булыр идем. Ә Гөлфияне төртеп җибәреп булмый. Кызыбызның кендек әбисе бит ул. Аннары мәрхүмне тикшерергә дип районга алып киттеләр. Минем Билалны гаепләп кычкырынуым да сәбәп булгандыр инде. Үзегезне юкка гаепләмәгез. Больницада үлгән кешене тикшермичә күммиләр. Законы шундый, диде Рамилә. Миннән сорап нитеп тормадылар шул. Авылда укытучылар, балалар, чәчкәләр, бүләкләр әзерләгәннәр. Мәхсүмнең туган көне иде ул. Ямле май айлары миңа менә шундый хәсрәт алып килде. Шатлык белән кайгыларны буташтырды да куйды. Үлемнең сәбәбен ачыкладылар. Диагноз дөрес куелмаган булган икән. Билал Мәхсүмнең ашказанын ачкан. Ә кан үңәчтән киткән. Үңәчкә операция ясау өчен исә катлаулы аппаратлар таләп ителә. Аның ишләр безнең Кармашта гына түгел, район хастаханәсендә дә юк. Диагнозын ачыклауда безнең шартларда мөмкин эш булмаган. Аның өчен кирәкле аппаратны японнар моннан 10 ел элек уйлап чыгарганнар икән дә бит. Ләкин алар кайчан безгә килеп җитә? Аңарчы күп меңнәр бездән китеп барыр әле. Үлгән артыннан үлеп булмый ди торган иде минем әби, диде Рамилә. Сез инде булдыра алганны эшләгәнсез бит. Ләкин мин моның белән риза түгел. Минем башка сыймый. Ничек инде ул кешене үлемнән алып калуның чарасы булып та, шуны без кулланмыйбыз. Без соң японнардан кай ягыбыз белән ким? Бу урында Рамилә ихтыярсыздан көлемсерәп куйды. Менә шул, диде Фидая. Кемгә сөйләсәм шул көлә. Җитәкчеләр дә кулгына силти. Юкны сөйләп йөрмә, аннан башка да җитмәгән әйберне санап бетерерлек түгел диләр. Ә нишләп алай? Ник без үз аягыбызда чакта кулыбыздан эш килгәндә иң элек шул якны кайгыртмыйбыз? Мин мәсәлән хәзерге акылым булса, иписе ташап яшәргә, куртка киеп йөрергә риза булыр идем. Ярты эш хакымны бирер идем. Тик шул аппаратны гына сатып алып китерсеннәр иде. Минем кебек газиз кешеләрен югалтканнар азмы ни? Алар да шулай уфтанмыйлармы ни? Фидая хуплаганны көтә иде кебек. Рамилә исә шикләнүен белдереп, башын чайкап куйды. Исәннәр үлем турында түгел, яшәү турында уйлый шул, диде. Әйе, җиң сызганып, дөнья куабыз, дип ризалашты Фидая төшенке тавыш белән. Ә кешенең үзе турында уйлау юк. Совет иле иң кешелекле ил дип мактанабыз үзебез. Әгәр дә шулай икән, иң элек авырган кешеләрне дәвалау турында кайгыртырга кирәк бит. Мин җитәкче эшкә күтәрелермен дип башыма да китермәгән идем. Искәндәров 3нче секретарь булырга чакыргач, иң элек шул Кармаш хастаханәсен рәткә китереп булмасмы дигән уй башка килде. Шуны уйлап ризалык бирдем. Баш врач Газимов 1000 бәлә белән проектын эшләткән иде инде. Тик алар кәгазь генә икән шул. Андый төзелешләрнең күпмесе шул кәгазьдә килеш кала.
Монда килгәч кенә белдем. Бездәге сәламәтлек саклау системасы җәмгыятьнең саилчесе генә икән ул. Аңа шул урам хәерчесенә биргәндәй тиеннәрне генә сузалар. Без бу илгә җигелеп эшләгәндә генә кирәк. Хәлдән таеп егылсаң, рәтләп кайгырту юк икән. Кешенең бер кадере дә юк икәнен хәзер генә аңладым. Мин моны аз гына булса да үзгәртергә тиеш. Иремнең истәлеге хакына, кызымның киләчәге хакына эшләргә тиеш мин моны. Әлбәттә, Мәхсүм исән чакта алдыбызга шундый максат куйсак, җиңелрәк булыр иде дә бит. Нишлисең? Ялгызлык гаҗиз итә. Мин күңелемнән гел аның белән сөйләшәм, киңәш сорыйм. Тик җавап кына ала алмыйм. Мин сезгә бик булышыр идем дә, кулымнан килми шул, диде Рамилә. Тик шул хастаханәнең стеналарын бизәргә ярдәм итешсәм генә инде. Анысы да зур эш, диде Фидая. Рәхмәт сиңа тыңлаганың өчен. Аңлаганың өчен рәхмәт. Эшемне бушаттым. Җиңел булып китте. Бәлки бүген уянмый йоклап булыр. Башның саф булуы кирәк миңа. Төзелеш өчен кирәкне аю кебек ирләрдән тартып алу бик күп көч гайрәт сорый. Алла ярдәм бирсен сезгә, диде Рамилә. Мәдинә Маликова. Фидая. 21-нче бүлек. Күргәзмәне ябу тантанасына рәссамнар тагын автобус белән килеп төштеләр. Мәдәният йортында шушы чиракка муафик сүзләр сөйләп, кулларны кысышып, киләчәктә дус булырга вәгъдәләр бирешкәннән соң, Искәндәров кунакларны зурлап ресторанга, саубуллашу мәҗлесенә чакырды. Тәүзихның сүзләре хак иде шул. Мондый урын зур кешеләрне олылап хөрмәт итү өчен кирәк. Табын мул, йөзләр ачык, сүзләр җылы, хисле булды. Рәссамнарның һәр кайсына лесхозда эшләнгән агач кашыклар белән бергә ачык буяулы, ялтырап торган агач вазалар да бүләк иттеләр. Аларын күргәч, Рамиләнең күзләре ялтырап китте. Бик кыйбатлы бит булар. Мондый сувенирларны чит ил кунакларына гына бирәләр. Безнең өчен сез чит ил кунакларыннан 1000 тапкыр кадерлерәк, диде Искәндәров. Бусы аның күңел өчен генә әле. Иң кирәк күчтәнәчләрне монда кертеп тормадык. Анысын өегезгә кайткач актарып карарсыз. Чыннан да кунаклар кызарынып, шаулашып рестораннан чыкканда, аларның автобусына катыргы тартмалар тутырып азапланалар иде. Ни икән әйтмәсәләр дә, билгеле, анда ит. Фидая беренче аша иттереп колхозлардан соратып алды һәм тартмаларга 10 кило итеп салырга кушты. Күчтәнәч итеп бирелгән кебек булса да, асылда бу рәссамнарга эш хакы. Чөнки районның акчалата бәхиләтү мөмкинлеге юк иде. Рамилә автобус эченнән катыргы кәгазьгә төрелгән 2 картина алып чыгып Фидаяга сузды. Розалары сезгә, диде. Атны теге лесхоз инженерына тапшырырсыз инде. Хәтерлисезме?
Маркетрига элге кирәк дигән иде. Фидая аптырап китте. Миңа биргәне өчен мең рәхмәт. Ләкин аңа ник бирәсең? Ул хәзер лесхозда түгел бит, колхозда. Аннары шундый зур хезмәт җимешен очраклы кешегә бирәләр димени? Алар да безгә бүләкнең зурысын бирде бит. Агач вазылар кыйбат торалар. Аннары мин вәгъдә иткән идем бит инде. Вәгъдә иман ди торган иде минем әби. Аның ише килде китте шаярып сөйләшкән сүз нинди вәгъдә булсын ул? Үзе дә әллә кайчан оныткандыр инде. Кирәксенсә, күргәзмәнең ябылышына сугылып чыгар иде. Анысы аның эше. Үз сүземә үзем хуҗа булу минем эш дип, сумкасыннан калын кызыл фломастер чыгарды Рәмилә. Аннары төргәкнең кәгазен бер кырыйдан кайырып ачты да, исеме ничек соң әле дип сорады. Дауд Зиннатович. Дауд Зиннатович. Мин кешегә отчество белән эндәшергә яратмыйм. Үзем дә башта туташ идем, хәзер ханым. Әфәнде дип кенә языйм әле. Кычаклашып саубуллашканда күңелләр йомшарып, күзләргә яшь килде. Бергә үткәргән кичләр сагынып искә алырга гына калды. Розаларны Фидая олы бүлмәнең түренә, диван каршына алып куйды. Төн уртасында сискәнеп уянып киткән сәгатьләрдә гомернең иң матур чакларын искә төшереп, юаныч биреп торыр. Кәгазьгә төрелгән икенче рам алгы бүлмәнең стенасына сөялеп тора. Яныннан узган сайын Гаяровны искә төшерә иде. Әманәтне тапшырмый озак тоту яхшы түгел. Яңа председательнең эшләре ничек барганын белергә дә кирәк иде. Бер көнне төшкә таба Фидая Баллыбылынга китте. Картина колхозга түгел, шәхсән Гаяровның үзенә бүләк ителгән, шулай дип артына язып та куелган. Шунлыктан аны эш бүлмәсенә түгел, фатирына илтеп бирү дөресрәк иде. Фидая балкышка Наилә апалар турында туктарга кушты. Сезне чәй эчермәй җибәрмәсләрдер бит, диде егет. Нишләп мине генә? Син дә эчәрсең? Әйдә керәбез. Юк, карын ачмады әле. Медпунктка сугылып чыгасы иде. Әллә тагын күзеңә чүп кердеме, дип сорады Фидая хәйләкәр елмаеп. Муен начар борыла. Шофер халкының умырткасына бәрә бит аның. Әле биленә, әле муен турына. Бар инде алайса, сылатып кайт, диде Фидая. Балалар мәктәптән кайткандыр инде. Караны, дөньяңны онытма. Берәр сәгатьтән килеп җит. Кая? Теге төргәкне алып бир әле. Бусаганы атлауга Фидаяның йөрәге сулкылдап куйды. Монда бер нәрсә дә үзгәрмәгән. Гади генә булса да тигез зимин көн итәр өчен яратылган ямьле куыш иде бу. Түр тәрәзә өсләрендә шигүле кашагалар, стеналардагы рамнарда карточкалар, караватта шилтәр итәкле япмалар, тәрәзә төпләрендә гөлләр, идәндә кулдан тукылган паласлар, аларга йон-ыек башлары белән тавышсыз гына басып, әле мәхсүм узгандыр. Аның бармагына тотынып, тәтелди, нәни иркә тәпиләгәндер кебек. Әйтерсең алар, шулай җитәкләшеп, ишек алдына тавык казларны күреп керергә генә чыкканнардыр да, менә әйләнеп керерләр шикелле. Гүяки аларның мәктәп фатирына күчеп яшәгән еллары да булмаган, баштан авыр кайгылар да узмаган. Әйберләрнең гомере кеше гомереннән озынрак. Бу имгайын Наилә апаның яшьлегендә дә шушындый булгандыр. Кайчандыр бу идәннең паласларын хәзер инде йөз чалымнары тонык фоторәсемнәрдә генә сакланып калган кешеләр таптап йөргәндер. Ә менә хәзер анда яңа кеше, авылның хуҗасы Дауд Гаяров басып тора. Кеше яктан куанычыннан балкып Наилә апа килеп чыкты. Гаяров урындык аркасына элеп куйган кара пинжәген алып киде. Галстук төенен төзәткәләп, кунакның сузылган кулын саксыз гына каты итеп кысты. Фидая ихтыярсыздан йөзен чытып куйды. Бармагын балдага урттырды. Гаяров аның каршысында биегәеп, түр тәрәзәнең яктысын каплап басып тора. Бу үй аңа тар, кысан кебек.
Аның янында Фидая да кичерәеп калган сыман иде. Бик зур бер вазифа йөкләделәр әле миңа, диде ул шаярткан кебек итеп. Гаяров аңа гаҗәпләнеп карады. Күргәзмә ачылган көнне сөйләшкәннәр әлбәттә инде аның хәтереннән чыккан иде. Төргәкне шишкәч, картинадагы канатлы тулпарга илтифатсыз гына күз ташлады да, рамны кире ягы белән әйләндереп куйды. Язуын укыйшмасам, диде Фидая. Әфәнде сүзе Давытны сәерсендерде булса кирәк, ул җилкәләрен сикертеп елмаеп куйды. Елмаю килеше аңа. Кысылган күзләреннән үзенә бер назлы яктылык саркып, бөтен йөзен балкыта. Сабыйларныкы кебек алсу иреннәре арасыннан тешләре җемелдәп күренә. Моңарчы Фидаяның аңа былай текәлеп караганы булмаган икән. Ихлас та кебек үзе. Әмма кеше алдында шишелеп бетә торганда түгел. Моңа җавап итеп ни эшләрбез икән соң, диде Давыт. Лесхозда мин хуҗа түгел хәзер. Шәһәр кешесенә күчтәнәшкә бераз ит бирсәң, зыян итмәс иде. Киттеләр инде алар. Бүләге дә, күчтәнәше дә бирелде. Яңа председатель булганга сезне борчып тормадык. Наилә өстәлгә электр самавырын, балын каймагын куеп, чәй табын әзерләргә кереште. Фидая, мактап кына йөрисең икән, бигрәк вакытында килеп кирдең, диде. Әллә фәрештәләр колагыңа пышылдадымы? Бүген генә ипи салдым. Әле менә син җибәргән индийский чәем дә бетмәгән иде. Аннары Давытка карап, мине тәмле чәйдән үзми ул, рәхмәт төшкере, дип истәде. Хәмидә сөт тә керткән иде. Җиңел гәүдәле, пөхтә киемле, белен шуар япкыч белән буган, ак яулыгын шиеп бәйләгән апа күңелле такылдап, Фидая белән Давыт арасындагы уңайсызлануны таратып ташлады. Сүз ялгауны җиңеләйтте. Фидая миңа үз туганым кебек бит ул. Безнең өйдә начар кеше торганы юк югын. Бик сайлап кына кертәм. Алай да Фидаяларга җитмәс. Син гаиләңне алып килгәч ничек булыр ансын әйтә алмыйм. Әмма булар белән бер гаилә кебек идек. Аларга бөтен халык соклана иде. Капка төбенә КамАЗ белән кайтып туктасалар, Мәхсүм мәрхүмкәем руль ягыннан сикереп төшәр иде дә, йөгереп килеп Фидаяның кулыннан тотып төшерер иде. Хатынын шулай зурлаган кешене беренче күрдем. Фидая аңа лаек та шул. Үзе дә мактап туймаслык. Ир кадерен дә белә. Андыйлар сирәк бит ул. Наиләнең күзгә карап мактавы, җитмәсә, аларның мәхәббәте турында сөйләве Фидаяны кыенсындырып җибәрде. Әйтерсең лә, аны ят кеше алдында шишендерә башладылар. Ул кызарынып чыкты, сүзне икенчегә борырга ашыкты. Давытка карап, сезнең белән киңәшәсе бар иде, диде. Киңәшкә үзем дә бик мохтаҗ шул әле. Яшь җитәкче буларак, мине шефлыкка алган кешеләр дә монда сирәк күренә. Ярдәм итәселәре килми дип, баягыча елмаеп, шаян гына төрттөреп куйды Давыт. Мин үзем дә ярдәм өмет итеп килдем әле, диде Фидая. Бата башладым. Кул сузучы юк. Давыт җитдиләнеп китте. Ничектер йомшарып, кулым җитәрлек булса, йөгереп кенә барыр идем дә, диде. Йөгерергә кирәк булмас анысы. Машина белән барырбыз. Мин сине кармашка чакырмакчы идем. Төзелешне карап кайтырга. Мин барып караудан гына ни файда булыр икән соң? Хәзер инде теләсәм дә такта урлап бирә алмыйм. Минем кулдан китте. Каян табарга икәнен әйтерсең. Хәзер инде лесхозның серләрен сакламасаң да була. Анысы гына да түгел. Моңарчы минем андый эшләр белән шөгыльләнгән юк иде бит. Ә син инде төзелешләрне шактый күргән. Юлларын күрсәтер идең. Сүзгә Наилә апа кушылды. Шулай шул инде ул ялгызлык хәлләре, диде. Әгәр ирең исән булса, бүтәннәр каршына барып, ярдәм сорап йөрер идеңмени син, Фидая? Әйткән сүзе саф алтын, биргән киңәше үткен корал иде мәрхүм Мәхсүмнең. Кире кайтарып булмый шул.
Фидая яна йөзен чытты. Кирәкмәгәнгә кысыла иде карчык. Булай да әрнегән йөрәк ярасына тоз сибәйде. Әмма Гаяровка карчыкның сүзләре бөтенләй башкача тәэсир итте. Ирлегенә, минлегенә тиде. Үлгән кешенең генә холкы җәүһәр, акылы алтын мәллә. Аннан бүтәннәрнең дә башы эшли лабасы. Барырбыз. Ник бармаска, диде ул кыска гына әйтеп. Табыннан тиз кузгалдылар. Капка төбендә балкышның машинасы юк иде әле. Фидая юл уңаеннан Мөнирәнең хәлен белеп чыгармын дип, югары очка медпунктка китте. Нинди гади һәм аңлаешлы тоела иде бу дөнья Наиләдә фатирда яшәгән чакларда. Агы ак, карасы кара. Кешеләрнең кылган гамәлләре дә я яхшы, я яман. Гыйзетдин Мөнирәне ташлаганмы? Ташлаган, димәк бик начар эшләгән. Каләмгөл кеше ирен тартып алганмы? Алган, димәк әшәке гамәл кылган. Күпләр шулай сөйли. Фидая да нәкъ шулай уйлый иде. Ә Мәхсүм андый түгел. Кеше күңелен аңлый белә, кызгана, уйлана иде. Яшә ул сиңа кушу алу, тапкырлау бүлү генә түгел, ди торган иде ул. Хатынының математика укытучысы булуына һәм һәр мәсьәләдә кискен фикер йөртеп, сүзен өздереп әйтүенә шулай киная ясый иде. Ул синең математика кагыйдәләреңә буйсынмый. Кагыйдәсез генә яшәсәң яхшырак мәллә? Кешенең күңеле бүген берне тели, иртәгә икенчене. Нәфесеңне тыя белмәсәң, барып чыгарсың. Нәфескә намус хуҗа булырга тиеш, анысы дөрес. Соң шул кагыйдә бит инде. Кагыйдәсен кагыйдә, ләкин бөтен кеше өчен нәкъ бер төсле түгел. Эткә яраган ишәккә ярамый дигәнне ишеткәнең бармы синең? Берәүнең эте белән ишәге булган ди. Хуҗа кайтуга эт каршы чабып бара да, тәпиләрен абзыйның түшенә куеп битен ялый икән. Ә тегесе майының башыннан сыйпый икән. Ишәк моны карап торган да, нишләп әле миңа да шулай итмәскә? Минем дә хуҗа бит ул дип уйлаган. Теге кеше кайтуга чабып барган, тоякларын аның иң башына салып, телен битенә сузган. Ә хуҗасы башыннан сыйпыйсы урынга моны камчы белән ярган ди. Шуннан нинди нәтиҗә чыга инде? Кеше турында фикер йөртә башлаганчы, аның кемлеген белергә кирәк. Шулай бит? Бу сөйләшү хәтергә нык уелып калган икән. Менә хәзер мәктәп турыннан узганда, ап-ачык булып күз алдына килде. Әнә шунда мәктәп йортында яшәгән чаклары иде. Мәхсүм дәфтәр битенә квадрат сызып та күрсәтте әле. Әйтик, мин менә үзем өчен шушындый кыса сызып куйдым. Шуннан чыкмаска тырышам. Ләкин намус кысасы ул бөтен кеше өчендә нәкъ бер төсле түгел. Ноктасы ноктасына, җебе-җебенә туры килеп бетми. Я бер ягы киңәеп киткән, я икенче почмагы тырпаеп чыккан. Моның өчен аларны гаепләргә керешкәнче, ник алай икәнен аңларга тырышырга кирәк. Синең ул квадратыңа хатын алыштыруда сыямы әллә дип бәреп сорады Фидая. Нәкъ менә мин сызганына андый нәрсә керми шул. Әгәр гашыйк булсаң, Гыйзетдин кебек кыюга сикерер дәрәҗәгә җитсәң, нишләр идең? Телемне аркылы тешләр идем. Әйтүе җиңел. Миңа җиңел. Чөнки минем күңелемә синнән башка бер кем дә сыймады. Сыймый. Һәм сыймаячак дип, гадәттәгечә йомшак сүзе белән хатынының күңелен йомшартып, бәхәскә тыныч кына нокта куйды Мәхсүм. Күпләр гаепләде Каләмгөлне. Әмма Мәхсүм аңа бер кайчанда кашын җыерып карамады. Кичләрен клубта аның баяны еш яңгырый иде. Баян уйнап торганда клуб буш булмый. Әкренләп Фидаяның да күңеле йомшарды. Каләмгөл белән бергәләшеп кичәләр үткәрергә туры килгәндә,
Яңа елга чыршыларны бизәгәндә, күргәзмәләр оештырганда, баштарак Мөнирәгә карата ниндидер бер хилафлык кылгандай тоелса да, тора-бара ул хис әкренләп сүрелде. Бу кешеләрнең өстән караганда көйсез тоелган яшәешенә күз күнекте. Тик үсеп килгән Зиләйлә генә күнегә алмады. Киресенчә, вакыт узган саен, йөрәге хисләрнең зурларын сыйдырырлык булып җитлегә барган саен, андагы ризасызлык көчәя генә бара. Кайчакта нәфрәт булып ургылып чыга иде. Бу үсеш үзгәреш Фидаяның күз алдында барды. Мөнирәнең Гыйзетдин белән булган олы мәхәббәтеннән яралган Зиләйлә белән Каләмгөлнең чигәннән туган кызы Зарема икесе бер класста укыйлар. Икесе дә Алла ярыбылар. Заремага җиңелрәк иде. Ул уңга-сулга диккать белән карый белми. Күңеле әллә кайларда гизә. Нәкъ Мәхсүм әйткәнчә, математика кагыйдәләрен яратмады, кешеләрнең кылганнарын кысаларга чамалап үлчәргә өйрәнмәде, гаип-кыйыкны күрмәде, гайбәтне ишетмәде. Дәрестә дә күңеле әллә кайларда йөзгәне шомырт кара күзләреннән үк күренеп тора. Зарема, ни уйлап утырасың син анда? Яле, кабатла әле мин әйткәнне? Торып баса, дәшми. Дәрестән соң калдырсаң, авызын йомдыра алмый аптырыйсың. Менә апа кичә телевизордан шундый бию күрсәттеләр. Сез күрдегезме икән? Ансат кына төсле иде. Кабатлап булмый шуны. Йокларга ятсам да, дәрестә утырганда да ап-ачык күз алдына килә. Аякны шулай итсәм килеп чыгар шикелле. Аякка баскач булдырып булмый. Сикереп турып биеп тә күрсәтә шунда. Бернишләр хәл юк. Тагын Мәхсүм әйткән сүз дөрескә чыга. Шундый талантлы кызны икенче елга утыртып калдырып булмый. Намусыңның кысаларын киңәйтеп дигәндәй, еллыкка өчле чыгарырга туры килә. Ул кыз Зиләйләнең көйдергеч карашына да күнеккән. Аңа да исе китми кебек. Наилә апа моны үзенчә аңлата. Әртисләр әртилендә кем очраса, шул башыннан сыйпаган бит аның. Кайсысының үз атасы икәнен дә аермагандыр. Әти дип Гыйзетдингә әйттени, башкага әйттени, аның ишегә барыбер. Аңа шул биергә сәхнә булсын да, дыңгырдатырга думбыра булсын. Зиләйлә ата баласы бит ул. Атаңны башкага бирү, иреңне бирүдән җиңел түгелдер ул. Бигрәк тә бу яшьтә. Атаңның иң кирәк чагында. 5нче класска җиткәч, Зиләйлә анасының кыз фамилиясын алып, класс журналына үзен Касыймова дип яздырырга маташып караган иде, Мөнирә рөхсәт итмәде. Атасы биргән бүләкләрне дә алып ыргыта икән. Аннан акча алма дип анасына бәйләнә икән. Ләкин Мөнирә аның бу сүзен дә тыңламады. Акча кирәктән бигрәк, Гыйзетдин белән арасын бөтенләйгә өзәсе килмәде. Араларны шул алимент җебегенә булса да тоташтырып торуын теләде. Медпунктның өй алдында аяк киемнәрен алыштырырга кирәк. Кырыйда клеенкада башмаклар тезелеп куелган. Фидая ботинкаларын салып эшкә узды. Ак халатлы Мөнирә өстәл артында язып утыра иде. Сагынышканнар икән. Елмайып исәнләштеләр. Синең шоферыңны дәваларга салдым бит әле мин, диде Мөнирә бүлмәнең пычмагын каплап торган ак җәймә артына амлап. Операцияда ясадыңмы әллә дип көлеп җибәрде Фидая. Аңа чыннан да көлке иде. Кыз янына дип килгән егет анасы кулына килеп капкан икән. Бик озак яткырасың бугай. Кеше бар иде, чират көтте, диде Мөнирә. Муенына компресс куйдым, бора алмыйм ди бит. Безнекеләр чигендердән суык тидереп кайта. Җылы кабинада утырып, моңа ни булгандыр тагын? Бераз ятсын инде. Яңа да күңелле булыр. Сагындым. Зиләйләйдәме соң? Мәктәптән кайтып җитмәде әле. Тынгысыз санитар тактага яңа язулар ләм дигән иде. Фидая пальтосының изүен генә ачып, артсыз урындыкка утырды. Яңа хуҗа ничегрәк соң дип сорады, карашын каядыр читкә төбәп. Мәнле адәм сыман күренә булай. Районга барганда үз машинасын биреп торды әле. Аның безне иң тилмерткәне чирләүчеләр үзләре бит.
Соңгы чиккә җиткәнче йөриләр. Больница юлын таптамас өчен әллә нинди хәйләләр коралар. Әле бер көнне көчләп диярлек Наилә апаны алып барган идем. Врачка зарлана. Йөрәгем кага, бавырым шәнши, башым сызлый ди. Врач әйтә, нишләп элегрәк килмәдең ди. Наилә апа ни дип җавап бирде дисең? Бер генә шир өчен бу хәтле ерак юлга чыгасым килмәде. Бөтенесен бергә җыеп алып килергә булдым ди. Наилә апа әйтсә әйтә инде ул, диде Фидая. Үз кадерен үзе белми халык, шулай дияргә генә кала. Башкасына түзәр идең, корсаклы хатыннар сүз тыңламый. Сау сәламәт килеш нишләп кармашка хәтле өстерәлеп барып йөрик, бушка вакыт уздырып кына диләр. Алар бармаганга мин гаепле булып калам. Минем башка тукмак төшә. Аның бит Йосыповы да, Гөлфиясе дә миннән таләп итәләр. Ул Йосыпов китеп барса, хатыннарны суташка ук әйдәклисе булачак бит әле. Анда ширатның кимегәне юк. Бәби табар чаклары җитсә, инде Ходаем ни булыр икән дип ут йотып йөрисең. Үзең беләсең, баласын өендә табучылар булды бит бездә. Шушы заманда. Бусы Каләмгөл турында иде. Көндәше янына килеп, шишенеп ятасы килми күрәсең. Әле дә ярый корсагында җиңел күтәрә. Авыл хатыннары аның озын, киң чуар итәге астында гәүдәсе түгәрәкләнгәнне сизми дә калалар. Ул арада бәби туып та куя. Шулай сиздерми генә 2 малай алып кайтты инде. Кечесен кыймак пешереп йөргән җирендә тудырган. Бала башы белән шапылдап идәнгә килеп төшкән. Зыян килмәде микән дип кытышкан Мөнирәнең. Хатыннарның сүзен бүлеп чаршау артыннан гаепле кешедәй кызарынып, сөмсере кыйлган балкыш килеп чыкты. Кирпекләрен күтәрми генә ишек янындагы чөйдән курткасын алды. Җиңеләйдеме бераз дип сорады Мөнирә. Сызлавы кимедеме? Ул бишара егетнең бирегә нинди дәва эзләп килгәнен башына да китерми иде. Кимеде, бик әйбәт дип башын боргалады балкыш. Рәхмәт, сау булыгыз. Ул чыгып киткәч, Фидая да саубуллашырга дип аягына баскан иде. Кинәт телсез калды. Мөнирә урам як тәрәзә яңагына ышыкланып, кызыл җип белән чигелгән, читләренә шелтәр тегелгән ак пәрдә белән битен каплый төшеп, тышкы якка караган иде. Бит очлары алланып чыккан. Ирен читләренә елмаю кунган. Әгәр күбәләк кебек канатлы булса, һәм тәрәзә ачылса, очып кына чыгып китәр иде шикелле. Фидая да үрелеп тәрәзәгә күз салды. Олы урамнан күпергә таба Гыйззетдин узып бара иде. Зәңгәр курткасының изүен ачып җибәргән, шалбар балакларын резин итек кунычларына батырып куйган, үз уйларына чумган, медпункт тәрәзәсенә күз дә салмый кебек. Ләкин нәрсәдер адымнарының сафтагы солдатларныкы кебек артык тигез булуыннанмы, башын артык туры тотуыннанмы, каушаганлыгы, тәрәзәдән карап калганнарын белгәнлеге сизелә иде сыман. Менә ул биектәрәк торган күпергә керде дә күздән югалды. Мөнирә бүлмәгә таба борылды. Фидая аның турайган сынына, яшәреп киткән йөзенә, бәхет нуры сипкән күзләренә карады. Һәм көнләшеп куйды. Бу хатын сөйгәнен ерактан күреп кенә дә зур куаныч таба. Шуның хакына бөтенесенә, кеше сүзенә дә, кызының көйсезләнүләренә дә, көндәшенең көн сайын очрап торуына да түзә иде. Чөнки ул сөя иде. Бу минутта Фидая чын сөюнең, олы мәхәббәтнең шаһиты булганын аңлады. Ул миннән 1000 тапкыр бәхетлерәк дип уйлады.